Асалар бит, аларның бит яңгыраш туры килешет. Мине генә карагыз. Әйе, шулай гына булсын. Сезнең дәгән подписчикларыгыз бик күп. Аллага шөкер. Бу Илфир Ишатович сөйли, минем янда Әйе, менә утыра. әйе. Безнең Безнең директорыбыз. тагын алып баручыбыз. Бөтен телевидение дисеңме, радио дисеңме, артистлар урына. Аллага шөкер, уңдагы инде фән изгән шуннан. Әйбәт ишетеләс, рәхмәт. Сорауларыгыз, комментарийларыгыз булса, языгыз, иң кызык комментарий авторына бүләк булачак. Мин хәтта беләм нинди бүләк. Синнән бүләкме театрдан? Әйе, миннән бүләк. Ну, театр бирсә, театрдан да бирәбез чакыру билеты. Исәнмесез. Чакыру билеты бирәбез. Хәерле көн, бәйрәм белән барыгызны да. Рәхмәт. Бу безнең менә кухня. Күрсәтеп алам, бүтән күрсәтү булмаячак, карап калыгыз. Безнең фотографлар, операторлар Илдар Харисов. Вот смотри как. Видишь, у них как идет. Комментарийларны укый алмыйсың инде болай син хәзер. Кадерле тамашачылар, мөхтәрәм театр сөюче дусларыбыз, милләттәшләребез, чибәкләрдә яшәүче татар театрының аерылгысыз дуслары. Сезне чын күңелдән менә шушы Камал театрының импровизацион студиясында театр бәйрәме белән, театр туган көн белән тәбрик итеп китәргә рөхсәт итегез. Без бүген кичке сәгать 7-гә хәтле Мәскәү вакыты белән 19:00-гә хәтле туры эфирда булачакбыз. Безнең эфирда мәдәниятыбызга зур өлеш керткән кешеләр белән бергә тагы сюрпризларыбыз да әзерләнгән, алар да булачак, матур җырлар тыңлаячаксыз. Шулай ук театрның тарихы белән дә һәм дә инде нинди яңалыклар көтә, шулар белән дә танышып китә алырсыз дип уйлыйм. Тагы бер иң кызыгын әйтеп китәсем килә. Комментарийларыгызны укып барырга тырышабыз. Иң кызык сорау авторына яисә ниндидер теләгән шигъри формадагы авторга минем автографым белән Битлексез дигән альбомым булачак. Алла бирсә. Алла бирсә, Илфир Ишатович та шунда кулын куяр дип уйлыйм инде. Әлбәттә. Шулай итеп, безнең беренче кунагыбыз студияда Галискар Камал исемендәге Ленин орденлы Татар академия театрының директоры Илфир Ишат улы Якупов. Әйтегез әле, Илфир Ишатович, сез безнең театрда җитәкче вазифасын башлаганда ничә яшьтә идегез әле? Мин Галискар Камал театрына җитәкләргә тәкъдим иткәндә миңа 30 яшь иде. Субханалла, Христос яше дип әйтәләр инде. 2012 елда булды. 26 февральдә 2012 елда Шамил Зинурович Закиров бакыйлыкка күчкәч, узак еллар эшләде, ул дагын һәм узак еллар мин дә аның белән эшләргә туры килде. Дәресләр алдыгыз, Әлбәттә инде көндәлек аның белән эшләү, әлбәттә инде ул практика. Артистлар менә сәхнәдә һәр кич сайын чыгып уйныйлар, аларга дагын практика булган кебек. Администраторларга да, административ якка да ул шул ук практика эшләү, көндәлек эшнең белү. Менә инде 12 елдан 2 елга инде 10 ел була. 10 ел юбилей елы була. Киләсе елга име аңа үзенә күрә әле сезнең планнарыгыз да бармы? Юк. Планнар юк. Ярар, менә 30 яшьтә беренче тапкыр сез шушы инде монда эшләп китеп, тагы кайтып, кул астында да эшләп алганнан соң, гомумән директор вазифасы астында эшли башлагач беренче авырлыгыз нинди булды? Кара әле, моның монда ягы да бар икән дип уйлаган берәр вакыйга искә төшереп китә аласызмы? Андый вакыйгалар бәлки көн сайын булгандыр. Көн сайын булгандыр. Истә дә түгел, чөнки ул һәр көн, мин хәтерлим хәзергә хәтлек Шамил Зинуровичның сүзләрен, ул әйтә иде, һәр көнне яңача кабул итәргә кирәк һәм һәр көнне яңача караш белән карарга кирәк, яңа көнгә дия торган иде. Шуңа күрә минем дәген беренче эш урыным Галискар Камал театры түгел, мин мәдәният министрлыгында дагын, мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгында дагын эшләдем әлегә кадәр. Һәм инде Галискар Камал театрына килгәндә мин ияләнгән идем инде андый ниндидер кинәт, кызыклы яки авыр ситуациялар булганда, аларны шишу кызыграк тагын һәм киләчәккә үзеңә дәгән ниндидер тәҗрибә дип әйтер идем. Багаж белән барасын. Ни өчен моны сорадым? Чөнки беренчеләрдән булып бит инде сез гомумән милли театрлар арасында Россиядагы электрон билетларны сату буенча дисеңме, сайтны үзгәртү, гомумән тамашачыга менә шушы электрон сферада якынайту буенча зур эш башладыгыз гына түгел, сез аның башында тордыгыз. Әйе, чыннан да шулай. Бу әле күзгә күрелгәннәре генә. Цифровизация дип атала. Билгеле
Театр ул гомумән тере организм. Ул һәр вакыт алга омтыла, алга бара, һәм бер урында торса, ул беренчедән тамашачыларга кызык булмас иде. Аннан соң инде сезгә монда эшләүчеләргә дәгән артистларга да кызык булмас иде, яңалыклар кирип тормаса. Шуңа күрә без дәгән үз чиратында ничектер җайлы илтереп, тамашачы безнең театрга, тамаша залына керергә тиеш дип уйлаганда, ничек аны эшләргә? Һәм тамашачыны җайлырак китерергә һәм бернинди катлаулысыз. Әлбәттә, менә мәсәлән, электрон билетларга кадәр тамашачы 2 тапкыр театрга килә иде. Кассага, анда чират тора. Чират торамы, сатып ала көндез, чиратсыз гына. Аннан соң инде тамаша залына килә иде. Нигә аны 2 тапкыр йөртергә дигән сорау белән без әйбәт бит инде 2 тапкыр килгәндә дә театрны күрә, бинасына саклана. Шуңа күрә дә безнең театр бинасы бик популяр бүген. Аллага шөкер, әмма дә ләкин дөнья бит, тормыш бит үзенекен куа, һәм һәр кешенең, һәр тамашачының үз дөньясы, үз язмышы бар, һәм аларның даган җитеш алмадым барырга, ала алмадым билет. Иртәгә алырмын әле, анда да җитеш алмый. Менә шул әйбер булмасын өчен тамашачыга без җайлылык ясар өчен. Монда кесәдән телефонны чыгара да, сайтка керә дә, сайтларыбызда җайлы. Һәм гомумән минем әйтәсем килә, менә шушы урында 24 декабрьдә безнең кеше сәхнәдә һәм дә инде файда балалар өчен татар спектакле Малай, Бүре һәм Шомбай дигән әкият старт алачак. Шулай ук менә генә Илфир Ишатов сөйләп киткән. Яңа, ул вакытта яңа булган, ул вакытта 70тән артык проценты касса аша реализация булган билетлар. Бүгенге көндә киресенчә хәзер 80%-ка якын билетлар нәкъ менә шушы онлайн алына. Без сезне спектакльләргә чакырып калабыз. Әлбәттә чакырабыз. Һәм аның кызыклы шундый датасы да гына әле 13 октябрь 2013 елда старт алды менә бу электрон Җомга түгелме? Пятница 13 Белмим, ансын кирдән ачып карарга кирәк. Һәм иң беренче булып, мин үзем билет сатып алдым даган сайттан. Шуннан менә җиңел аяк, Аллага Марсель абый да әйтәдер, кассада эшләгәндә, без укыганда, әгәр дә кассада билет алырга дип хатын-кыз һәм ир кеше тора икән, беренче булып ир кешегә сатыгыз. Бу ниндидер театрның шундый бер фалы да бар әле монда. Бәлки, беләсең менә өчен Фәнис абый, ул иратлар әзрәк йөри. Театр тамашачысы булып инде, чөнки статистикалар аны күрсәтә. Ул безнең театр гына түгел, гомумән Россия театрларында дагы хатын-кызлар күбрәк йөри тамашага, спектакльләргә, ирләргә караганда. Бәлки шуның өчендәдер ират сатып алса, аның аягы җиңеләп була. Шулайдыр. Шулайдыр. 21 елга без нәтиҗәләр ясыйбыз. Тиздән яңа ел, хөрмәтле тамашачылар. Тора бара мин онтырга да мөмкин, шуңа күрә форсаттан файдаланып, мин сезнең барыгызны да яңа еллар белән тәбрик итеп китәсем килә. Һәм чираттарыгыз сорам, Илфир Ишатовичка шушы елда исегездә калган 3 вакыйганы әйтеп китегез әле безгә. 3 вакыйгалар алар күп булды. Бөтенесендә Самый теге иң истә калганнары менә. Минем өчен инде ул театрда эшләгәч, ул 3 вакыйга премьералардыр. Ул безнең февраль аенда булды, Хуш авылым хыял спектакле чыкты. Кече сәхнә, шуннан соң Сәфәр спектакле чыкты. Аннан соң инде менә киләчәк премьера безнең 24 декабрьдә балалар өчен кече сәхнәдә Бүре, Малай һәм Шомбай. Данияр Соколов җитәкчелегендәге оркестр тулы составта утырачак. Бик матур көйләр, мин прогоннарында булдым, репетицияларында утырдым. Ни өчен дип уйлыйсыз? Фәнис абый, чөнки бу пьесаны язды, балалар өчен махсус. Безнең үтенеп соравыбыз бу. Бик үтенгәч инде, бик үтенгәч инде, шуңа күрә барыгызны да чакырып калам. Безнең артистларыбыз күп кырлы. Алар сәхнәдә генә уйнап калмыйлар, алар әле иҗатларын каләм тибрәтеп тәгән чыгаралар һәм күрсәтәләр. Менә безнең шулай ук әкиятләр яза иде, мәрхүм инде хәзер Хәлим абый Җәләлов. Кызыклы әкиятләр, аның да гына әкиятләре безнең сәхнәдә, кече сәхнәдә балалар өчен куелды. Шомбай турында аның да шундыйрак әкияте бар, мин анда Дьюны уйнаган идем. Ул безнең Камал театры сайтында видео архивларга кирсәгез, Шомбай эшләпәсе дип җыйсагыз, анда мин чыгачакмын. Мин түгел инде, ни чыгачак, спектакль чыгачак, но мин дә чыгам. Яшьрәк вакытыгызда. Анда мин карт грим инде, 27 яшь иде. 27 яшьтә. Хөрмәтле тамашачылар, без эфирыбызны дәвам итәбез. Әле генә кушылганнарны искәртеп китәсем килә. Бүген 22 декабрь ул татар театрының
туган көне. Иң кыска төн, ләкин иң озын гомерле безнең сәнгатебезнең туган көне. Безнең театрга 115 ел диде безнең театрыбызның директоры. Сез аны инде күрәсез, ул артистлардан да күбрәк экраннарга чыга. Илфир Илшат улы Якупов. Тамашачыларыбызга яңа ел белән теләкләрегезне әйтмәссез микән? Нинди теләкләр теләр идегез? Һәм дә планнар 22нче елга нинди өметләр, нинди могҗизалар көтәбез без? Әлбәттә, инде могҗизалар дагын һәм планнар яктыдан, һәм инде театрның эше ул премьера, тамашачыны премьералар белән сөендерү, театр тарихын һәм театр репертуарын байыту безнең өчен, әлбәттә инде театр өчен, минем өчен һәрхәлдә исән сау гына иң мөһиме булсын иде безнең артистларыбыз, һәрбер хезмәттәшләребез, театрда эшләүчеләр, чөнки төрле заманада яшибез, кызыклы бер яктан, икенче яктан шул ук вакытта авыр да дип әйтер идем. Үткән һәр елны әйтәләр, "Эй, бу ел авыр булды инде. Эй, киләсе еллар әйбәт кенә булсын иде." Бер елда икенче елга ошаш түгел, һәм минем зур теләгем тамашачыларга исән сау булсыннар инде, әлбәттә беренчедән, икенчедән төрле кызыклы еллар булсын иде киләчәктә дәген. Сезгә уңышлар һәм Камал театры сәхнәсендә уйнала торган спектакльләрнең премьераларын һәрберсен карап барсагыз иде. Хәтта әле без февраль аенда дагы зур гастрольләргә Чаллыга чыгачакбыз. 8 көн эчендә 21 спектакль уйнаячакбыз. Менә нинди спектакльләр дигез әле сез аны? Бик бай бөтен премьералар һәм кабатлап та алып киләбез. Элек алып килгән гастрольләргә спектакльләр. Сүнгән йолдызлар, Мәхәббәт ФМ, Сәфәр премьерасы, балалар спектаклендә беренче тапкыр менә алып чыгабыз гастрольләргә балалар спектаклен. Бәлки ул сез язганга күрәдер инде, Фәнис. Җиңел аяктан Чаллы тамашачысына, Чаллы балаларына дагын күрсәтергә балалар спектаклен. Чаллы тамашачысы ул безгә шулай ук Уфа тамашачысы кебек бик якын. Белмим әллә Илфир үзе шуннан Чаллыдан булганга микән. Алар бик зарыгып кына калмыйлар. Алар менә ничектер сокланып китәләр. Анда мин сүз тизмә ишеткәнем юк иде. Менә Чаллы тамашачы безне сокланып китә. Һәр вакытта энергетиклар кайда гына гомумән уйнасак та залларыбыз тулы була. Җитмәде. Билетлар сатылып бетә дә име? Сатылып бетә дә, аннан соң әйтәләр, җитешмәдек аларга. Бу елны 2 ай алдан барып Чаллыга барлык тамашачыларга төрле бөтен нинди элемтәләр бар, алар белән радио, гәзитләргә чыгышлар ясадым, телевидениеларга. Һәм инде тамашачылар җитешмәдек, белмәдек, ишетмәдек дип әйтү кирәкми, чөнки икенче елга да әлегә кысалар безнең театрда, тамаша залында 70%-ка гына уйныйбыз. Шуңа күрә билетлар бик тиз бетә. Инде миңа хәбәр иттеләр, ярты репертуарның яртысы инде сатылып беткән. Әле декабрьгә кердек кенә, бу безнең гастрольләр. Бу 24 февральдән алып 3 мартка кадәр. 24 февральдән алып март башына хәтле сезнең хөрмәтле тамашачылар анда Чаллыга гына түгел, бит Чаллыда. Юк, Чаллыда гына якын тирәләрдән дә киләләр дип әйтәм. Якын тирәдән дә киләләр, шуңа күрә Казанга хәтле барга ерак инде дип сез минем менә аккаунтка да язасыз. Шулай ук мин үземнең параллель аккаунттан да әлеге эфирны алып барам. Сезгә дә күп сәламнәрымны җибәрәм. Шулай дип әйтүчеләргә менә дигән форсат, рәхәтләнеп, сезнең өегезгә үк без Камал театры, ул 200-гә якын хезмәткәр киләчәк фуралар белән, декорациялар белән, зур спектакльләр белән тамаша кылырга, аларны карарга сезнең мөмкинчелегегез булачак. Барлык тамашачыларыбызны, безне сөйгән, яраткан тамашачыларыбызны якынлашып килүче яңа ел белән чын күңелдән котлыйм һәм икенче кунакны кабул итәсез. Әйе, рәхмәт. Ул безнең икенче кунагыбыз Эльвира Рафикова булачак. Мин аңа инде кирманда дип чакырып карадым. Ул нишләптер анда ялып кына тора. Эльвира кирманда. Эльвирага уяларга кирәкми инде. Ул инде артист ролендә булып караган. Менә кызганычка каршы Эльвираны мин сәхнә артында гына күрәм. Илфир Ишатович, сезгә кулыгызны кысып рәхмәтләремне җиткезәм. Матур әңгәмәгез өчен, сорауларга дөрес җавап биргәнегез өчен рәхмәт. Хәзер Эльвира килегез, утырыгыз. Без Илфир Ишатович белән саубуллаштык. Туры эфирыбыз
Җәүдәт белән Зөбәрҗәт спектаклендә артистка буларак күреп калган идем. Аннан соң инде ул сәхнә артына кереп, Фәнис абый сезнең белән селфи төшигә дип 2-3 тапкыр кереп чыкканда таныштык. Танышу безнең шушы исәнме сау булудан үтмәде. Шуңа күрә Эльвира хәзер әйдәле үзең белән безне караучы тамашачылар белән таныштырып кит. Кайдан син? Нинди югары уку белеме бетердеңме, укыйсыңмы, кайда эшлисең? Гомумән үзең турында информацияны әйтеп китсәң иде безгә. Мин үзем турында бик күп сөйләргә яратмыйм. Мин күбрәк спектакльләр, театр турында сөйләргә яратам. Үзем әмма балалар белән педагог булып эшлим, рәсем укытам. Димәк, сезнең педагогик белемегез бар. Сез Казан педучилищесын бетердегезме, яисә Арчаныкынмы? Юк, педучилище түгел, КФУда дизайн һәм сәнгать бүлеге. Шулай ук педагогик белемдә. Ләкин ничектер шулай гел театрга күңел тарта. Театрга кирип киттем. Ничек тарта икән, каян килә икән ул тарту? Нәрсәдән пәйда булды икән? Өйдә сезнең артистлар бармы? Яисә үзегез кичкенә вакытта мәктәптә бәлки чыгышлар ясагансыздыр? Киресенчә, беләсезме, ничек кызык булды. Моңарчы безнең Кукмарада, мин үзем Кукмара ягыннан алай театр сәнгате алга китмәгән юк Кукмарада театрда. Минем җизнәм генә актер һәм бәлки аннан күрептер. Минем иң беренче күргән спектакльләрем ул Түбән Кама драма театрының спектакльләре. Һәм мин шуңа күрә бик рәхмәтлемен. Шуннан күреп һәм инде Казанга килгәч шулай әкрен бу театр тормышына кирип китү булдымы инде. Камал театрына йөри башлап шулай итеп. Камал театрында беренче караган спектаклегез исегездә? Камал театрында беренче караган спектаклем әлбәттә ул минем күңелемә бик кирип калган. Ул Үлеп яратты спектакле иде 2012 ел. Бу сез менә әле генә Эльфир Ишатович директор белән сөйләшеп утырдык. 2012 елда ул директор вазифасына керешкән, сез беренче тапкыр спектакль. Мин беренче тапкыр Камал театрына тамашачы буларак килдем әйе. Һәм шуннан бирле мәхәббәт Камал театрына гомумән татар театр сәнгатенә калды. Һәм безнең кече сәхнәдә ноябрь аенда премьера булды. Шулай бит булар инде конкурс финалистлары безнең яңа бина күчү мәсьәләсе хәл ителде һәм ничек күчәргә, ничек күчмәскә кирәк дигән сораулар күтәрелде. Әлеге форматта уйналган спектакльдә артистлар булып инде безнең хәвәскәрләр катнашты гомумән. Театрга катнашып булмаган кешеләр дип әйтергә. Менә шул проект турында сөйләгез әле. Татарча аның исеме? Аның татарча исеме бик кызыклы, тамашачы тамашасы. Представление зрителей дип атады инде. Булай ул барды гаражане дип, име? Әйе. Монда бу спектакль шуның белән кызыклы. Анда Камал театрының иң тугры тамашачылары чыгыш ясый. Уйныйбыз дип әйтү дөрес түгелдер инде, чөнки без анда уйнамыйбыз, без үзебез булып сәхнәгә чыгабыз. Һәм Камал театрына булган мөнәсәбәтебез, мәхәббәтебез һәм Камал театрына йөрүебез турында сөйлибез. Әлеге спектакльдә. Һәм менә ничә кеше катнашты анда? Бу спектакльгә заявкалар 120-дән артык булып, 24 кешене сайлап алдылар һәм инде менә 3 ай дәвамында без аны әзерләгәндә 24 кешедән 12 кеше калдык. Ничек иләк аша уздырганнар. Алар заявканы каян белеп килделәр? Мәсәлән, киләсе елга да шундый проектлар булсалар, каян кирип карарга тиешләр? Бәлки безнең тамашачылар арасында шулай ук менә Камал театр сәхнәсендә чыгыш ясарга хыялланган яшь буыннар бардыр дип әйтәм. Ул кайда булды ул? Мин үзем бу игъланны Камал театрының Instagram шилтәрендә күрдем һәм миңа директаны берничә кеше миңа син барып кара әле дип җибәрделәр һәм шуннан мин килдем, заявканы җибәрдем һәм бу конкурсны үттем булып чыга. Һәм безне беренче очрашуларда спектакльнең режиссерлары Ксения Шачнева, Гульнара Фазлиахметова шулай дип аңлаттылар. Менә сезне карарга архитекторлар киләчәк. Аларның күбесе Мәскәүдән, чит илдән булачак һәм күбесе Камал театрына беренче тапкыр киләчәк диделәр. Һәм
Хәзер монда әйтеп китик әле архитекторлар дигән сүз ул ни хакында, чөнки безнең барыгыз да беләсез инде Камал театры яңа мөмкинлекләре булган. Дөрес монда төшкерделәр безнең Кабан күленең икенче ягындагы 2 гектар мәйданда җир бүлеп биренде, шунда бина төзеләчәк һәм шунда күчәчәк. Һәм инде СМИ тарафыннан да күп кенә газета, журналлар, телевидение, радиода да зур шау-шу купты. Камал театрын үзәктән куып чыгаралар икән дип. Бу аның белән һич тә бәйле түгел дип әйтәсем килә. Һәм менә шушы күчүнең проблемаларын, мәсьәләсен әлеге сәхнәдә, кеше сәхнәдән инде безнең 12 катнашучы сөйләде. Ул миңа калса монологлар рәвешендә бар да бит. Аңлаттылар. Анда безнең монологлар да бар. Һәм мәсәлән общий сәхнәләрдә, күмәк сәхнәләрдә без анда күбрәк статистика һәм мәгълүмат бирергә тырыштык. Театр хакында һәм ничек менә тамашачы күзлегеннән чыгып, шул Камал театрын белмәгән архитекторларга Камал театрын күбрәк ачып күрсәтәсебез килде. Нәрсәсе белән якын ул тамашачылар. Нигә тамашачыларның гел Камал театрына кайтасы килеп тора, гел карыйсы килеп тора кабаттан. Шулар турында анда монологлар да бар, күмәк сәхнәләр дә бар. Чынлап та бу татар театры Горький урамы 13-нче йортта иде бит инде без монда күчкәндә. Кайбер артистларның монда күчеп эшли башлаганнан соң әйткәннәре хәтерлим, тегендә әйләнеп тә карыйсы килми, кирип тә чыгасы килмидер дип. Чөнки хәзер ул бинада Кәрим Тинчурин театры инде урнашкан. Алар эшлиләр. Монда без миңа калса яңа зданиягә күчкәндә шулай ук бит инде ул ничек дип әйтергә, начар була алмый, гел яхшыга таба барабыз. Шуңа күрә күпкә яхшырак булар дигән өмет әле бездә һаманда яши һәм шулай ук тамашачыларда да. Шуны ук сез архитекторларга да әйтергә теләдегез инде. Ансында. Без ансында әйттек. Иң кызыклысы ул спектакльне куйганда, ул спектакль өстендә эшләгәндә безнең бу турыда фикерләребез үзебезнеке дә алышынып килде. Мәсәлән, мин алданрак күченүгә каршы булып килсәм, инде менә бу спектакльне эшләп чыкканнан соң, дөресрәге күчү кирәктер дигән фикергә килдем. Һәм менә бер эш шуның ниен әйтеп китә аласызмы? Шул ни өчен кирәк күчү? Беренчедән заман таләп итә. Икенчедән бинаның мөмкинлекләре чикле икәнен без аңладык. Безне Камал театрының эчке дөньясы белән дә таныштырдылар, тарихын да сөйләделәр. Шулай ук һәм тагын нинди? Өченчесе, Камал театры кайда булса, мин шунда дигән фикергә килдем. Шуңа күрә ул бинага булай бәйле түгел, әмма әлегә ул бина булмаганлыктан миңа үземә башка җирдә күз алдына китерү авыррак. Шулайдыр. Бу бик табигый, чынлап та. Шул алдагы сүзләреңә стабил бир, шуны әйтәсем килә. Киемне кеше киемне ничәле кием кешене бизәми? Кеше киемне кием кешене бизәми, кеше киемне бизи. Менә шундый гыйбарә бар бит. Шулай ук әгәр дә безнең репертуарда әйбәт, тамашачыларыбызны яраттыра торган, заман таләпләренә җавап бирә торган көчле рухлы спектакльләребез бар икән, без аларны теләсә кайсы залда күрсәтә алабыз һәм әлеге залга әлбәттә тамашачыларны җыя алабыз. Юкка гына түгел бит безнең Прибалтика, Балтика буйлары илләренә, шул ук Европага, мәсәлән, Германиягә чыккан вакытта Канададан, Финляндиядән, хәтта Австралиядән да махсус билетлар алып, Камал театрының безнең спектакльләрне карарга тамашачыларыбыз килә иде. Алар без анда бер атна-10 көн була идек. Без яши торган отельләрдә үзләренә бүлмәләр алып, эшләреннән улында отпуск юк инде. Бүтән кешене калдыралар. Алар гомумән отпуска дигән нәрсә юк икән, ул чит илдә миңа шуны белдем. Әйтәм, ничек инде сез Казанга эшегездән отпуска алып килеп, монда карый алмыйсыз? Балам диләр. Ничек инде без отпуска алыйк, безнең бит бу бизнес бара. Без монда көн сайын булырга тиеш диделәр. Менә алар ничектер шулар җайларын табып безне эзләп таптылар. Европада, Балтика илләрендә, гастрольләрдә булганда һаман безнең белән булдылар. Илгира, синең борчылган кешеләргә Камал театрының китер дә, рухы бетәр, дәрәҗәсе төшәр дип уйлаган кешеләргә теләкләрең нинди? Юк, борчылырга кирәкме? Тамашачыларга әйтәсем килгән сүзем шул, алар бер дә борчылмасыннар, чөнки Камал театрының
осылы аның үзгәрмәячәк. Һәм миңа калса рухы да үзе белән күчәчәк, чөнки аның рухы шул бездә тамашачыларда, аның репертуарында, аларның шундый зур хезмәтләрендә, иҗатларында дип уйлыйм мин. Һәм монда борчылуга урын юк дип уйлыйм. Бик дөрес. Яңа елга теләкләр. Камал театрына яңа елда иҗади уңышлар телим. Репертуарда яңа спектакльләр барлыкка килүен телим. Һәм әлбәттә инде сезнең бу кечкенә сәхнәдә булган проект тагы булыр дип уйлыйм. Ул февральдә безнең репертуарга кертелә. Әйе, амин шулай булсын. Аның өчен без дә сөенеп торабыз. Чөнки әлеге спектакльне киң катлам тамашачысы күрмәде. Бик ул теге шулай кошып пысып кына подпольный дип әйтеп булмый инде. Шулай күрсәтелгән спектакль иде. Инде хәзер сезнең билет алып, сатып алып кирип, әлеге кызыклы проектны карарга мөмкинчелегез бар. Икесен сәбәбен генә әйтегез әле, ни өчен тамашачы килеп сезнең проектны күрергә тиеш? Беренчедән, аның тагын бер кызыклы ягы бар. Без ул спектакльне Камал театрының кече сәхнәсендә уйнамыйбыз, кече сәхнәсенең тамаша залында уйныйбыз. Без шулай алыштырырга булдык. Бу тәкъдимне безгә режиссерларыбыз тәкъдим итте. Һәм бу безгә чыннан да булышты. Беләсезме ничек? Без бит инде тамашачы һәм безнең урын тамашачы залында дип күрдек без. Һәм менә шул тамаша залының bütün мөмкинлекләрен кулланырга тырыштык. Беренчедән шулдыр, икенчедән безнең белән бер рәттән Камал театрының грим цехыннан Галя апа чыгыш ясый. Ой, Галя апа дигәннән аның турында әле видео төшерделәр. Шулай ук безнең YouTube каналына кирип, чәч тараш осталары турында төшерелгән бик матур искиткеч Гөлназ Хасанова ханымның командасы эшләгән видеоны карый аласыз. Монсы ставка гына булды һәм икенче сәбәп. Икенчедән шулай ук безнең белән Камал театрының тәрҗемәчеләре дә чыгыш ясый. Менә без буларны шуның өчен эшләдек. Камал театрының эшен дә күрсәтәсе килде тамашачыларга, чөнки гади тамашачы аны бит уйламый, белми. Моның сәхнә артында күпме хезмәт, күпме иҗат ята. Һәм алар менә бик күп. Һәм шуларны безнең күрсәтәсе килде. Минем уйлавымча, тамашачыларга да бу бик кызык спектакль булыр дип уйлыйм. Рәхмәт килгәнегез өчен, рәхмәт хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз өчен. Эльвира, мин сиңа рәхмәтләремне әйтәм. Хәзер бездә монда рәхмәт сау булыгыз. Сынлап та монда миңа комментарийлар килде, артистлардан кемнәр була икән дип. Мин ул артистларның хәзер берсен чакырачакмын. Ул безнең Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Илдар Хайруллин студияга керәчәк. Һәм шулай ук безнең Наилә Гарраева, шулай ук юбилярыбыз Дания апа Нурлы да әлеге студияның кунагы булачак. Хөрмәтле тамашачылар, тагы бер кат исегезгә төшеп китәм. 22 декабрь Татар театрының туган көнендә безнең кичке сәгать 7-гә хәтле туры эфирда үзегезне кызыксындырган сорауларга җаваплар ишетәсегез килсә, комментарийлар рәвешендә языгыз. Мин аларны менә монда, күрәсезме, укып барам һәм җавап бирәчәкмен. Исәнмесез, Илдар абый? Ой, бәйрәм белән сезне дә. Без менә театрда икәү генә идек. Командага 3нче кешене алдык. Сезне чын күңелдән тагы бер кат тәбрик итәм. Бу шул медальме бу? Марсель Сәлимҗанов исемендәге республикабызның театр премиясе лауреаты Илдар Хайруллин. Тамашачылар белән. Хәерле көн, бәйрәм белән, кадерле дуслар. Илдар абый чынлап та менә 3нче кеше булды дип әйттек инде. Марсель абый, ул сезнең тандем ничектер бик көчле иде. Сезнең белән бик күп спектакльләр генә куеп калмыйчы, ул бит сезнең белән бит әле шушы театр сәхнәсенә чыгып уйнарлык артистларны да тәрбияләдегез. Сез икегез менә шушындый бер аерылгысыз тандем рәвешендә үзенә күрә бер театр эчендә театр булдырдыгыз. Менә ул артистларыгызның, шәкертләрегезнең бүгенге көндә инде бөтен Россия буенча сибелгән дип әйтсәм дә ялган булмастыр. Бик күп җирләрдә чыгыш ясыйлар. Сез аларны менә укытып чыгардыгыз, кызыксынып барасызмы? Или инде ярар, алар үз көннәрен үзләре күрсеннәр, үз шатлыкларына үзләре сөенеп, кайгылары үткәрсеннәр дисезме? Или ниндидер элемтәләр бармы әле сезнең күзәтеп торасызмы? Бөтенесе дә
шыққан балалар барысы да театрда қалмайлар. Кімдір тұрмышындай бір ол бұтап жибәрі, кімніңдір планларын бұты, кімніңдір тұрмышын бұтап жибәрі. 15 кішіні шығарабыз екен, 5 жылдан соң 5 артист ішлесе театрда, шол енді оңышлы курс деп атаймыз. Қалғаннары тұрмыш бойынша кетелер, башқа төбәкләргә, башқа шәһәрләргә, башқа профессияға кетелер. Ләкин илемдән тотабыз, сөйләшәбез, очрашабыз. Бөтенесе белән булмаса да, кай берәүләре белән мине иң кызыксындырган сорау, сезгә театр училищеда алган белем ярдәм итәме, башка профессияда бик ярдәм итә диләр. Чөнки нәрсә белән ярдәм итә? Без бит укыганда кешенең психологиясын өйрәнәбез, анализлыйбыз, шулай берне, менә шулай бер тормышта бик кирәк була ул кешенең психологиясын, син белән сөйләшкән кешенең психологиясын аңлау бик кирәкләй бер һәм бик ярдәм итә диләр. Әлбәттә, театрда эшләгән балалар өчен куанасың, birər xəsrətlər olsa, onlar bilən birgə xəsrətlənəsin. Mənə etdik, mənim əlbəttə bir oquşum var idi, İlşad. Mənə o mərhum buldu, avariya gələyib, bir qızğanış buldu, məni bir qayğırdım. Lakin turmuş bara, turmuş alğa bara, aның білән генә калып булмый. Әлбәттә, Илдар абый, чынлап та сезнең биргән белемнәр ул төрле профессияда да, төрле җирдә киткәндә, шул әйтеп киткәнегезчә психологик яктан булсын, кешеләрне белергә, шул вакытта үзеңне дөрес күрсәтергә, үзеңне дөрес итеп аңлата белергә. Кайбер кешеләр бит теге фикере бар, аңлата белми. Театр училищесында нәкъ менә күп кенә җитәкче урыннарда эшләгән кешеләрне карасагыз, исемнәрен әйтеп тормыйм. Алар театр училищесын бетергән шәхесләр булачаклар. Бу 21-нче елга без йомгаклар ясыйбыз. 21-нче ел тагы сездә нинди вакыйгалар белән истә калды Марсель абый премиясыннан башка? Тормыш безнең яшьтә инде ниндидер зур вакыйгалар булмый. Иң зурысы менә минем өчен әлбәттә менә шушы премия, Марсель Сәмҗанов исемендәге премия, чөнки без аның беренче курсына кергән идек. Без аның белән бик якын кешеләр идек. Бер-берсен бик аңлыйдыр идек. Ул мине артистлыкка өйрәтте, шуннан соң укытырга өйрәтте, балаларга ни өчен укытырга, ни өчен шулай укытырга икәнлеген өйрәтте. Һәм шуннан соң үземә юл салды. Бар, менә хәзер үзеңне укыт дип инде. Шуңа күрә иң зур вакыйга минем өчен шул. Калганы шул балалар тормышы өчен борчыласың, оныкларны карыйсың, һәм һәр вакытта да инде артист нинди яшьтә генә булса да, һәр вакыт роль көтеп утыра инде. Тагы бер роль булса иде. Кая инде әле генә исәмме сезне чыгардык бит? Юк, әле генә чыгармадык. Без аны инде ничә 3 ел уйныйбыз, 4нче ел. Шулаймыни кичә генә кебек. Шундый әйбәт спектакль җәмәгать. Илдар абый уйнаганга гына түгел, бүген дә аны без уйнаячакбыз. Сәхнәдә карамаганнар булса, килегез. Гаҗәеп инде бер гаиләнең менә шушы милләт дип әйтергә дә була, шушы бер милләтнең тарихын сезгә 2-3 сәгать янында без ачып бирәчәкбез. Илдар абый, оныклар дидегез, ничә алар сезнең? Икәү. Исемнәре ничек әле? Зәйнәп, Аяз. Аяз кем сайлады исемнәрне? Искәндәр. Үзе Искәндәр белән Айгөл, килнебез Айгөл бергә сайлады. Сезгә шадымы сайлап алган? Бик шады, әлбәттә, бик шады. Менә бүгенге көндә siz ничек кенә уйлыйсыздыр, сез вакыйга дисез, мин менә бу ниндидер үзенә бер сызык бит инде, бер нинди планка, менә бүгенге бәйрәм, бүген сезгә монда әңгәмәгә килгәндә исемә төшердем, әйтәм, кара әле күпме, ничә ел, 50 елдан артык китте бит инде, һәм һәр ел сайын без шушы бәйрәмне үткәрәдер. Менә шуны әйтмәкче, ничәнче елда эшли башладыгыз, Илдар абый? Без 66-нчы елны, 1966 елны ул беренче курска кердек, һәм ул елны мин беренче юбилей күрдем, театрның 60 еллык юбилее иде. Без студентлар беренче әле адымнар ясыйдык театрга. Ул вакытта театр бинасы Горький урамында, хәзер анда Тинчурин театры иҗат итә. Без ул Камал театры шунда иде, һәм без кирдек. Biz bütün studentlar kirdik şol юбилейга, һәм сокланып, шаккатып карап тордык. Пәрдә ачылып китте. Пәрдәдә сәхнәгә круг әйләнә башлады, шунда яшь артистлардан башланды. Ул вакытта бөтенләй кыз баладан Януруллина кыз бала иде. Шуннан соң зуррак артистлар китте. Әле театрда 5 кенә ел эшли башлаган Ринат Таҗдинов, Азгар Шакиров, Нәҗибә Ихсанов, улар килеп чыктылар. Яшь артистлар, мөлаем артистлар бөтенсе. Шуннан соң
орта яшьтәге артистлар Гәүһәр Камалов, Шәүкәт Биктимиров, Рифкат Бикшантаев безнең укытучыбыз, без инде авыз ачып, сокланып, кул чабып карап торалар. Һәм ниһаять ахырда сәхнәгә патшабикә булып Фатыйма Ильская, легендар Фатыйма Ильская килеп чыкты. Хәсән абый Уразиков, алар 20-нче гасырның башында уйный башлаган артистлар. Без инде аларга сокланып карап, аларның рәвешләрен истә калдырырга дип бик тырышып, күз ачып карап утырдык. Бик кызык булды. Һәм шуннан соң инде ел сайын нидер шушы бәйрәмне ничек тә булса да үткәрәдер. Күчтәнәчләр бирәләр артистларга бик матур иттереп, премиялар акчалата бирәләр. Зур түгел ул вакытта 10-15 тәңкә премия иде. Ләкин ул яңа ел алдына шундый сөендерә торган бик матур вакыйга буладыр. Ул вакытта теге республиканың беренче кешеләре, беренче җитәкчеләре килмидер, йөрмиләр. Шул каялар 70-нче елны бер мәртәбә генә Фикрат Әхмәт Табиев килеп китте. Ул Диләфрүзгә 4 кияү спектаклен карап киткән иде. Шуннан соң алай йөрү булмады. Ләкин 86-нчы елны без менә бу бинага күчкәч даими рәвештә безнең республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев килеп йөри башлады. Даими рәвештә үзе генә дә түгел, Сәкинә Шакировна белән култыклашып, елмаеп залга килеп керәләр. Бөтен зал аяк үрә басып, кул чабып, аларны котлыйлар. Ул вакытта бит кемне кушып түгел, жан теләге белән алар кул чабалар. Шул хәтле мәхәббәт зур иде Минтимер Шәриповичка. Һәм Минтимер Шәрипович һәрбер премьерага, һәрбер юбилейга килеп, премьерда сөйләмидер инде, юбилей вакытында сәхнәгә чыгып, артист юбилее булсынмы, театр юбилее булсынмы, театр юбилее булганда ул инде 3-4 кешегә әлбәттә мактаулы исемдә тапшырадыр. Сәхнәгә чыгып, ул матур итеп сөйләп, шаян сүзләр кыстырып, бөтен залны көлдереп, ниндидер безнең юбилейларыбызга, безнең бәйрәмнәребезгә җылылык кертәдер. Бит республиканың беренче җитәкчеләре киләләр икән, димәк, аларның сәнгатькә, мәдәнияткә булган игътибары барлыгын күрсәтә торган бер сәнгать һәм мәдәният милләтне, телне, рухны саклый торган чараларның иң кирәклесе, иң беренчесе миңа калса. Ой, сезне Илдар абый сәгатьләр буе тыңлап утырырга мөмкин. Шул хәтле камил генә түгел, матур фикерне җиткезә беләсез. Тагы сөйләгез инде. Берәр нәрсә. 60 яшьлеге театрның 70, 80, 90, 110 еллыгы күп. Сезне бит бер кеше гомере диярлек шушы театрда гына узган бит. Шулай. Гаҗәп. Күпме трагик язмышлар, күпме комедик рольләр тудырылган, күпме шит авторның сүзләре башка сеңдереп ятланган. Шуны бит репетициялар ясап, тамашачыга алып чыгып сөйләгән. Еш кына безгә шундый сорау бирәләр. Ничек ул кадәр текстны өйрәнәсең диләр. Текст өйрәнү бик җиңел. Аның башка әйберләре, аның башка нюанслары бар, иң авырлары бар. Текстны утырасың да бер-ике ятлыйсың, ятлап була. Аның башка авырлыгы бар. Алар психологик яктан бәрә торган әйберләр, алар хәлне ала торган чаралар. Ләкин авыр булса да, менә бөтен кызыгы, әйтәләр бит, спектакль ул хәтле кызык түгел, артист өчен репетиция кызык. Менә шуларны атлап чыгу, ул авырлыкларны атлап чыгу, аларны җиңеп, ниндидер роль тудырасың икән, ниндидер роль иҗат итәсең икән, уйныйсың, халык дөрләп кул чаба икән. Аллаһка шөкер, эш эшләдем бит әле. Бигрәк матур профессиягә килдем дип уйлап куясың. Шатланып куясың. Чынлап та менә Илдар абый әйтте, ан сүз ятлавы бер нәрсә түгел, менә шушы образларны тудырганда башка җыелган багаж. Аларның әгәр дә син чынлап та дөрес итеп формалашмасаң, икенче якка китеп баруың да бар. Моның инде Россия каналындагы артистларның драматик язмышларын сез күп карыйсыз, яратып карыйсыз. Шундый дөньяга, шундый якка китмәс өчен без үзебезне контрольдә дә тотарга тиешбез. Контроль ягыннан инде Аллага шөкер, безнең мондагы бөтен җитәкчеләргә дә, өстәге җитәкчеләргә дә рәхмәт әйтәсем килә. Алескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры ул бер кайчан да милләт йөзенә тап төшермәде. Төшермәс һәм төшермәячәк тә. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, без артистлар, ак сакал артистлар Илдар абыйның
Сакал, ак сакал дип чынлап та әйтергә була инде. Сезнең бу кырынмагыгыз үзегезнең шундый хайповый бүгенге тормышка ашагызмы, әллә исәнмесез Башта рольгә съемка әзерлән? бар иде, менә бу спектакльгә өчен дә шулай йөрим. Һәм аннан соң үземә дә шап китте. Аңлыйм, аңлыйм. Олыгайган сайын юкагын әйтмиләр икән. Олыгайган сайын кеше үзенең милләт кешесе мәчеткә карый башлый, шул юлга карый башлый икән. Анда карый башлагач, ничектер менә bunысы үзеннән үзе эчке халәттән килә икән, сорана сорала. Сез ишеткәнсез, беләсез микән, менә һәрбер сакал бөртеге сайын фәрештәләр ябышып Амин, шулай булсын. Чынлап та, хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә тормышта инде кырынмаган егетләрне күрәсез икән, борчылмагыз, аларның һәрбер сакалында берәр фәрештә бөртегендә эләгеп тора. Илдар абый, тамашачыларыбызга яңа ел теләкләре. Сезнең гомумән тамашачыларга теләкләрегез һәм әлбәттә инде 22нче елга планнарыгызны да ишетергә теләр идек. Артистлар бик үк яратмыйлар планнарын сөйләргә, бәлки сезнең ашырга теләгән сирегез дә бар. Дөрес әйтәсең, артистлар булачак планнарын ашырга яратмыйлар, чөнки нәрсә генә булмасын диләр, теге Алла сакласын диләр. Безнең план бер генә. Безгә баш режиссер, безгә роль бирсә нинди, менә шуннан тора. Алар бирә икән, безнең планнарыбыз әйбәт була, мотор була, алар роль бирмиләр икән, начар була, күңел төшә. Ләкин ансы белән дә өйрәнәсең. Өмет итеп калыйк инде, яңа ел алдыннан шундый мотор теләкләр телик, рольләр безгә бирсеннәр, безнең шул рольне уйнарлык көчебез, теләгебез, сәләтебез булсын, талантыбыз булсын, халык безгә кул чапсын, шул гына теләк. Халыкка, тамашачыларыбызга бер генә яңа ел теләге, исән сау булыгыз, шатлык һәм сөйнеш юлдашыгыз булсын, Хәзер Ильяс булсын юлдашыгыз, Катмирбәдүк булсын сакчыгыз, исән сау булыгыз дуслар. Субханалла, нинди матур кеше, нинди матур теләкләр, нинди матур әңгәмә булды. Мин чынлап та Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Марсель Сәлимҗанов исемендәге Татарстан Республикасының дәүләт премиясе лауреатына чиксез рәхмәтләремне әйтәм. Һәм Илдар абый, сезне дә әлеге бүгенге бәйрәм белән, яңа еллар белән тәбриклим. Рәхмәт. Килүегезгә рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбызны гомумән эфирыбызны дәвам итәм бүген. Әле генә килеп кушылган. Барыгызга да үземнең формада бер сәламләп алайын. Шулай сәламлый торган гадәтем бар, ату бик важно гына утырам. Ну, ничә важно гына утырам, кешеләр дә бит аны салитны. Хәзер үзебезчә 22 декабрь Татар театрының туган көне минем студияда кунакта берсеннән-берсе оста татар милләтенә гомумән татар театрына зур өлеш керткән шәхесләр белән әңгәмәләрбез булачак. Алай гына да түгел, әле безнең сандугачларыбыз да бар. Тургай диекме соң инде аларны, белмим дә, шундый павлин төсле кычкырмыйлар, әмма чын күңелдән тургай булып сайрый торган сандугачларыбыз бар. Алар безнең Данияр Соколов җитәкчелегендәге оркестр белән бергә Рөстәм Яхинның туган көненә багышлап зур концерт программасы эшләделәр. Караучылар бармы арагызда? Булса, тегендә пичмакта бар бит анда лайклар, шунда баса торыгыз. Минем монда тур эфирга чыга торган телефонымны Илшат Якупов алды. Шуңа күрә ул килеп җитәр дип уйлыйм. Ә мин хәзер студияны музыкаль тәнәфескә бирәм. Минем күршем, легендадан Голливудка сәлам, Ришат Ахмадуллин, Рөстәм Яхин, романслар. Рәхим итеп тыңлагыз. Икене
изменится моя душа, душа моей любви, в твоей груди, как мой залог, хранится. Ты мой покой, дарованный судьбой. Я уходил и приходил обратно, таким, как был, и приносил с собой живую воду, что смывает пятна. Пускай грехи мои сжигают кровь, но не дошел я до последней грани, чтобы скитаний не вернуться вновь к тебе, источник всех благодеяний. Что без тебя просторный этот свет? Ты в нем одна, другого счастья нет.
Әйе? Қадірлі тамашашылар, театр сүйуші достар, біз туры эфирға яңадан әйләніп қайттық. Сіз генә әле Данияр Сакалов башқаруында, һәм дә инде Ришат Ахмадуллин башқаруында романслар тыңладыгыз. Хәзер монда туры эфирға қушылам. Телефонымнан ни өчен қушылам? Чөнки мин сездән комментарийлар көтәм, қызык сораулар көтәм. Кызганычка каршы без 1 сәгать ярым вакыт булган эфирыбыз техник сәбәпләр аркасында чыгып иште. Ләкин безнең команда Ринат Харис Каян килде ул телемә, гафу итегез. Димәк, киләсе безнең кунагыбыз кем булыр икән? Аны Нурлы диләр. Хәтта Сөембикә образында төшкән фотосы белән журналны да бизәделәр. Сез теләсәгез, белсәгез, язып җибәрә аласыз. Нишләптер мин Камал театрының аккаунтына туры эфирга эләгә алмыйм. Ул безнең эфирга бара бит инде, димме? Так, менә чыкты. Фотосы белән журналны да бизәделәр. Сез теләсәгез, белсәгез. Кадерле тамашачылар, шулай ук минем әйтеп китәсем килә, дөрес җавап биргән кешегә һәм дә инде кызыклы сорау биргән авторларына менә шушындый битлексез дигән альбом булачак. Мин моны инде сезгә вәгъдә итүен иттем, ләкин эфирны күзәтеп баручы безнең Илшат җиткезер дип уйлыйм. Шушында куеп торабыз. Һәм бүгенге 22 декабрьне Татар театры туган көне икәнен сез барыгыз да бик яхшы беләсез. Бу форсаттан безнең Шәрык клубы, ул менә Камал театрының каршысында урнашкан бинада беренче спектакль ничек булган, ничек уйнаганнар, гомумән ниндирәк формада, ниндидерәк атмосферада булырга мөмкин, менә шуны тудырырга тырышалар. Сәгать 3-тә әлеге спектакльнең премьерасы башланып китте. Әлбәттә, ул аны тагы вакыт булганда сез афишаларны күзәтеп барсагыз, килеп карый алачаксыз. Андагы безнең артистларыбызның уеннарына карап сокланып кына калмыйча, гомумән Татар театрына нигез салган беренче артистларның нинди сүзләр сөйләгәннәрен, сәхнәдә үзләрен ничек тотканнарын да сез ишетә аласыз. Шулай ук әйтеп китәсем килә, 24 декабрьдә безнең әле премьерада булачак. Ул кеше сәхнәдә Малай, Батыр, Бүре һәм Шумбай дип аталачак. Хөрмәтле әти-әниләр, балаларыгыз белән татар чыршысын, татар яңа елын, татар кыш бабай белән кар кызын күрәсегез, ишетәсегез, матур җырларны тыңлыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Әлеге спектакльләр безнең 24-те, 25-те, 26-се, 27-се көнгә 2 тапкыр уйналачак. Берсенең 11-дә һәм ялгышмасам сәгать 2-дә. Шулай ук сез сайттан кирип карый аласыз вакытларын. Онлайн билетлар алып, аның өчен кассага да килеп йөрисе юк инде. Онлайн билетлар алып, шул билетыгыз белән сез безгә килә аласыз. Килгәндә әлбәттә инде саклык чараларында күрүегезне сорыйбыз. Гомумән премьерага гына түгел, барлык спектакльләргә килгәндә дә үзегез белән маскаларыгызны алсагыз иде. Әгәр дә нинди дә булса үзегездә авыру симптомнарын күрәсез икән, зинһар өчен театрга килүдән тукталып торыгыз, чөнки бу безнең эшебезне дәвам итүгә бәйләнгән. Әгәр дә тамашачылар чынлап та шушы авыру тарафындан авырып китсәләр, безнең инде бер шулай карантинга ябылып, озак кына уйнамыйча тордык. Шуңа күрә шундый хәлләр булмасын өчен, гомумән сезгә саклык чараларын онытмаска киңәш итәм. Шулай ук без инде әйтеп киттек, февраль ахыры һәм март башында Чаллы шәһәренә гастрольләре бездә каралган. Ул гастрольләргә инде без Чаллы шәһәрендә яшәүчеләргә иң яхшы спектакльләребезне алып барабыз. Гомумән әле без анда 2-3 тапкыр спектакльләребезне тамашачылар үзләренең заказлары белән дип әйтергә була, инде яратып калган спектакльләрен алып киләбез. Әгәр дә шулай ук билетлар инде сатуга чыкты, алмаган булсагыз, алып калырга мөмкинчелегегез бар. Менә минем бүгенге шушындый яңалыклар иде. Әле генә сезнең белән сәгать ярым вакытында кунакханәдә булдылар безнең директорыбыз Илфир Илшат улы Якупов һәм шулай ук Эльвира Рафикова, ул безнең шәһәрчеләр проектының кечкенә сәхнәсендә
Ни өчен Камал театры бу бинадан яңа бинага күчәргә кирәклеген аңлаткан шундый проект булды. Шунда катнаштылар. Шулай ук безнең кунакта булды Илдар Хайруллин. Хәзер чиратта монда язучылар бармы? Кем килгәнен минем табышмакка җавап бирүчеләр булды микән? Карап алыйк әле. Хәерле кич диелгән. Сезне Мәскәүдән карыйбыз дигәннәр. Рәхмәт Мәскәүдән караучыларга да. Шулай ук безнең монда эшләгән Рикартов. Ул инде аның белән без бик күп туры тапшырулар шулай ук эшләгән идек. Әйе, менә монда берәү язган Рами Ле Фомина. Рамиля Фомина. Хәйле кич, сезне Төркиядән карыйбыз дигәннәр. Шулай ук сезгә Себер кушыла дигәннәр. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, менә күргәнегезчә монда безнең кушылганнарның һәм комментарийлардан карап, театрыбызның аккаунты аша төрле төбәкләрдә яшәүче тамашачыларның да каравын һәм кайсы шәһәрләрдән булуын да географиясын да аңларга була. Мин инде җиңүчеләрне әйтеп китәсем килә. Исмагилова 64-91 һәм Рамиля Фомина. Алар беренчеләрдән булып Дания Нуруллина дип язып җибәрделәр. Сезгә без Илшат язып куерсың инде кемнәргә 2 истәлек альбомы тапшырачакбыз. Сезнең белән эфир нигә элемтәгә чыгарлар. Ә мин инде хөрмәтле тамашачылар, сезне зарыктырмыйча студияма шушында яныма истәлгә Дания апа Нуруллинаны чакырам. Рәхим итегез, утырагыз. Менә сезгә алкышлар да монда тамашачыларыбыз да алкышлар ишетелә. Дания апа, килегез, утырагыз. Шигырь бака Гаҗәеп, сез сүндереп торыгыз әле. Безнең эфир бара, килегез, утырагыз, утыр. Килегез. Дания апа, мин сезне чын күңелдән Татар театры көне белән, бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Шулай якынлашып килүче яңа еллар белән тәбрик итәсем килә. Әле кичә генә кебек сезнең әйтмим инде ничә яшьлек юбилей икән, вальс әйләнеп йөргән мизгелләрне мин күз алдымда менә китте бетерелеп кичә генә кебек ие. Әйе, күптән түгел генә сиясеңме, симисеңме Флорид Бүләков әсәре буенча сез әлеге спектакль белән үзегезнең чираттагы нурлы юбилейгызны билгеләп уздыгыз. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Сез ничәнче елда килдегез? Ничә ел эшлисез була инде? Сез килгәндә әле корифейлардан кемнәр дә исән иде монда? Фәнис, мин борынга актриса инде. Үземдә ышанмыйм инде. Шул кадәр гомер үткәнгә, Аллага шөкер, исән сау булу үзе зур бәхет. Әйе. Чынлап та мин беренче рольләрегез белән 1966 елның сентябрь аенда эшли башладым Галиәскәр Камал театрында. Мәхшур безнең тарихи театрда. Бик зур минем өчен бәхет булды инде. Группадан бер үзем генә дип әйтергә дә мөмкин. Бер егетне алганнар иде, Роберт Абульманбетов, ләкин ул артист буларак аз гына эшләп калды. Менә 16 кеше арасыннан шушы көнгә кадәр Аллага шөкер бер үзем театрда эшләп киләм. Сез бит студент 2нче курста укыганда сезне бит чакыралар. Инде спектакльгә әйдәлү кем чакырды сезне? Аның тарихлары. Мин бит театр училищесына 2 тапкыр кирип карадым. Икенчесендә алдылар инде. Беренчесендә 8нче сыйныфны укып бетергәннән соң игълан күрдем дә килдем. Сынау бирергә. Ул вакытта инде әллә нәрсә сөйли дә белмәгәнмендер. Мин рус мәктәбендә укыдым.
Монда шигырьләр сөйләргә кирәк иде. Шулай өйрәнгәнмендер инде, кемдер өйрәткәндер тиз-тиз генә. Ләкин ул вакытта мине алмадылар. Бик аның кызык булды инде. Мин җылап калдым коридорда бер үзем. Секретарьша укыды да инде кемнәрне алганнарын. Анда Аюповлар алынды, Халим Заляловлар алынды. Менә шулай иттереп, мин аларны ул вакытта белмидем инде. Менә бер үзем басып торам коридорда җылап, озын гына абый чыкты. Шул абыйга мәйтәм, абый, нишләп мине алмадыгыз, мин артистка буласым килә, дидем. Ул миңа, менә үсеп кил әле, киләсе елга алырбыз ди. Шулай иттереп, мин 9-нчы сыйныфка кердем. Яңадан игълан булды. Группа татар группасы җыелды. Мин инде әзерләнеп килдем, билгеле, шигырьләрне дә инде мәсьәләләрне дә. Шулай иттереп, ул сынауда Ширияздан Сырымсаков иде. Алдылар, 1 сентябрьгә укырга килдем. Менә Фәнис, уйлыйсың да, менә шаккат хәл. Дәрестә утырабыз, актерлык осталыгына теге озын абый килеп кермәсенме? Ул Прозат Исәнбәт булган. Мин ул вакытта белмим бит әле. Нәфи Исәнбәтнең улы була инде. Улы, шулай итеп янына бик шауып та килдем. Абый, мәйтәм, сез мине үткән ел алмаган идегез, менә быел мине алдылар, мин укыйм. Нәрсә ди? Шулай итеп бик хоплады инде, көлде инде, елмайды инде, шулай итеп. Миңа калса бик әйбәт булгандыр, чөнки сез 2нче курста укыганда, ялгышмаса сезне бит эшкә чакыралар, роль бирәләр Камал театры. Менә ансы ничек була? Фәнис, хәзер 1нче курсны укып бетерәм, 2нче курсның январь айы микән, декабрь микән, кыш көне иде инде, хәтерлим. Ширияздан Сырымсаков ул елларда театрның баш режиссеры иде. Шул ук вакытта 1нче елны узган студентларны актерлык осталыгыннан укытты ул театр училищесында. Ул мине күргәли иде инде. Без бит инде бергә киләбез студентлар. Ул Аюповларны укытты. Шулай итеп бер мәлне 2нче курста мине акылым киләле ди, сиңа ди сүзем бар ди. Мин инде шулай янына килдем, куркып кына инде, мәйтәм, әллә мине әрли инде бер нәрсә дип куркасың бит инде студент вакытта. Шулай итеп менә мин театрда башкорт драматургы Мостай Каримның Ай тотылган төндә спектакле куябыз ди. Мин сиңа шунда бер роль бирәм диде. Әйе. Башта ул миңа бер кызчыкны бирде. Репетициялар ясап бирдем дә, шуннан соң 2нче көнне икән инде шулай юк ди, ул сиңа роль туры килмәй икән ди. Мин сиңа Шәфәкне бирәм ди. Әле ул Шәфәк инде әле кем, ничек икәнен дә белмисең бит инде. Шулай итеп миңа ул бик драматический роль булып чыкты. Ничә яшь сезгә? Миңа 18 тулды гына. Ой җаным, балакаем дип әйтәсең. Шулай итеп 1нче тапкыр мин шунда Академия театрының артистларын күрә башладым репетициядә. Һәм сез бик популяр булып киттегез, Дания апа. Менә генә сезнең алдан килде бер монда артистыбыз. Ул әйтә, менә ди, мин ди студент ди, сәхнә әйләнә башлады ди, 60 еллык юбилей ди, бер заман Дания Нуруллина чыкты, яшь кыз, бөтенесе белә, бөтенесе кул чабалар, күрәсең инде шушы спектакльдә сезгә. Бәлкем, менә шулай итеп, шул роль белән мин премьера уйнадым. Бик яраттым ул рольне, җылый уйнадым, чынлап. Менә аның ире яуда үлеп кала. Мин инде сәхнәдә ауный, җылый иремне көтәм имеш. Менә шулай итеп чынлап уйнадым инде. Шул роль белән мине Ширияздан абый бөтен театрның коллективына күрсәтте. Тагын 2 ел бит әле ярым укыйсым бар. Шул укып бетергәннән соң диплом спектакльләре уйнадык. Нәрсәләр уйнадыгыз, хәтерләмисез? Ташкыннар. Миңа Ханзафаны бирделәр.
Сіз шунда Ие. характерный. Ие, Ханзафаны бирдиләр. Хәтерлим әле. Әллә уйнап та аласызмы берәр диалогын сөйләп та аласызмы әллә? Анда, улай иттереп чыктым инде икенче этаждан дип, аны шундый декорациялар, тишемне карчыкларны буягандылар, кемдер инде гриме ават иттеләр, талчинка кигезделәр. Шуңа бик усал гына карчыкны чыктым. Нишлисез монда ди. Менә шулай иттереп диплом спектакльләрен уйнадык инде. Шулай мине алдылар инде менә артист итеп эшкә. Иң беренче ролем ул елны театрның баш режиссеры Марсель Хакимович Салимҗанов иде. Нәкыя агас Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә миңа Айсылу ролен бирделәр. Ой. Күрәсезме, менә Нәкыя абый мине бик яратты инде, менә нишләптер. Чөнки ул Шәфәкне күргән уйнаганымны. Әле менә Марсель Хакимович үзе әйтте, менә ди Нәкыяга ди пьесамны театрга бирәм, әгәр шушы кызчык уйнаса гына бирәм дип әйткән ди. Условия куеп бирә. Әйе. Без менә 3 Айсылу идек. Мин өченчесе идем. Беренчесе Роза Хәйрутдинова, Рауза апа, Гөлсем Исангулова һәм мин. Әйе. Менә шулай иттереп ул мине премьера уйнатты. Кичә генә студентка булган кыз. Әйе. Сразу инде Камал театрында яңа премьерда прима булып инде бик авыр роль бит ул. Шулай инде. Дания апа җаным, сезнең ул бала 18 яшьлек кызның психологиясын ничек күтәрә алды икән аны? Белмим инде менә шулай. Талант. Мин шул кадәр бирелеп уйныйдым, менә биреләйдем, менә ничек дип әйтим, менә режиссер нәрсә куша, шундук аны эшлидем. Эләктереп алайдым да, җыларга кирәк икән җылый идем, көләргә кирәк икән көлә идем, менә Юл якта мин сезнең белән әни килде спектаклендә. Минем улымны уйнады. Улымны уйнадыгыз. Марсель әйтәдер, ана трамвай йөртүче булып чыгалы сәхнәгә дип. Исе шундук сәхнә артыннан теге трамвай йөртүчеләр. Килеп тә чыктыгыз, алмагачларым кинә җырлап. Мин шок каттым. Әле Марсель Хакимович шасыра, Марсель Хакимович җырлап кремәлме әйтәм. Керде, җырлады. Шуннан соң әнине чакырдык бит инде. Әни алдында туй бара. Биемәлем әйтәм, биеде, шугалап бии башладым да. Халыганда урак кычкырып кул чабадыр. Аннан соң нишләп бу бии белмәгән артистканы театрда эшләтәләр, соң биергә өйрәтегез әле шуна дип безгә әйтәләр. Ул бит минем образ буенча. Туры килеп тора. Ул образга тукталганбыз икән, анда сезнең бер фраза бар. Мин малайыгызны уйныйм бит инде, Альфредны уйныйм анда, әбидән инде. Акча сорарга керәм, Альфред. Шунда мине сүгә башлагач, Дания апа инде чын әни булып, өстәл сугып басадыр иде, тимәгез минем улыма. Аның башында бер уйы бар. Мин менә ничә ел узды инде, нинди уйы булды икән? Шундый малая бер уйы бар аның. Нинди уй булды икән, без тәки эшенә чыга алмадык. Әйтмәде инде ул. Әнисе сизгән бер уйы бар аның. Шул уй калган инде башында. Тәк монда миңа шалтыраталар. Нәк әни шалтырата бу монда миңа. Димәк аның белән спецгә чыгарыбыз. Дания апа, сез Миркәй белән Айсылуны уйнаганда бит инде бөтен театр артистлары, хәтта сәхнә эшчеләре дә сезгә гашык булып, әллә тагын инде. Сөйләгәннегез, бүләкләр алып килә торган булганнар, сабыннар калдырып чыгып китә торган булганнар бит. Булды. Бүгенге көндә ул рольләр сагындырамы? Яисә инде сезнең бүтән нәрсәме сагыш белән бәйле? Менә ул вакытта, менә ул елларда чынлап та театрның тарихта калган артистлары менә бик сагындыра. Әйдә искә алып китегәл, кемнәр иде алар? Кадәр урыннары җәннәттә булсыннар. Гаҗәеп берсеннән-берсе талантлы артистлар иде бит алар. Менә минем өчен яшь студенткага, инде яшь актрисага икенче бер мәктәп булды. Мин аларның уйнаганнарын кырыйдан карап тора идем. Үземә кирәклеген ала идем. Ничек тутырга үзеңне, ничек сәхнәдә ролеңне җанландырырга, нинди яктан тагын хәрәкәтләр эшләргә, дөрес сөйләргә. Асия Хайруллина безнең сәхнә теленнән укытты. Гаҗәеп укытучы иде ул, оста. Менә ул безне өйрәтте. 24-нче рәткә ишетелсен сезнең әйткән сүзегез. Шыпылдап
Пышылдап әйтсәгез дә ишетелсен дип әйтә иде. Менә шундый укытучы иде ул. Гаҗәеп. Шундый мастерлар да Гаҗәп, менә сагындыра. Менә әле генә алар белән эшләгән кебек, әле генә гомер бик тиз үтә икән, Фәнис. Шул кадәр. Менә хәзер инде бу театрда икенче заман дип әйтергә мөмкин. Заман инде. Ул вакытта Горький урамындагы театр беренче заман иде минем өчен. Менә хәзер инде икенче, хәзерге заман, яшьләр, сезнең заман инде. Безнең Фәрит Бикчәнтәев, Фәрит Рифкатович, ул үзенчә талантлы режиссер, үзенең уйлары, үзенең фикерләре белән куя артистларны, үзенең укучылары күп хәзер. Мин әле дә аларга карап торам. Алардан да өйрәнәм әле, сездән дә өйрәнәм, җаным. Алайдыр, сез чөнки талантлы кеше һәр вакытта укый, өйрәнә, теге масаеп җырмыйсыз, шунысы белән дә сез гади булуыгыз белән дә бик якын. Юкка гына сезне шушындый безнең Ханбикәбез образына күтәрмәгәннәрдер 90-нчы елларда. Хәтерләсәгез, без сезнең белән стадион тотып, сез Симбикә булып шундый зур манаралы баш киемнәреннән чыгадыр, мин анда ниндидер батыр булып сезгә юлны әшидерим, сез анда монолог сөйлидерегез, ул ничә мең кешелек стадион булгандыр инде. 49 яшь иде миңа Симбикәне миңа Азат хатын журналда иде инде ул баштарак. Аннары Симбикәгә әйләндерделәр, аның презентациясе булды. Менә презентациядә мин булдым инде, Симбикә булып чыгыш ясадым. Гомәр Башировның Симбикәгә язылган поэмасын укыдым. Менә шуннан китте. Ел сайын бәйрәмнәрдә Симбикә, хәтер бәйрәмнәрендә Симбикә. Ул хатын-кызлар җыелышларында Симбикә, мәйтәм җитте инде, яшем 50-дән узды бит инде. Менә юк бит инде сезнең кебек диләр. Мәйтәм хәзер яшьләр күп. Юк менә. Юк, чынлап та шулай булганда. Буйда кирәк ди, тавышта кирәк ди, сөйли белергә дә кирәк ди. Мәйтәм органика кирәк миңа. Шулаймы? Сезнең чөнки әйтәм бит, шулай җиңел генә, тиз генә отып аласыз кебек, аның артында күп хезмәт ята инде әлбәттә. Бик ул тыела гына шулай. Шулай тыела гына артында бик титанический труд дип әйтәбез инде. Ул чынлап та тамашачылар карап утырсалар, менә монда Дания апагы сезнең җылмаеп сөйләп утыра, ләкин менә монда килеп кергәнче мин бик әзерләнде, миңа шалтыратты. Нишлим икән дип китап алды. Шул хәле менә шундый ответственный антатарсыз. Мин гомрем буе шулай булдым, Фәнис. Менә күрәсез, шушы театрда минем 50 яшь юбилеем үтте. 60 яшем үтте. 70 яшем үтте. Инде ниһаят 75 яшем, Аллага шөкер. Бик мин дулкынландым бу юбилейга. Чөнки еллар үткән саен ул тагын да дулкынландыра икән. Тагын да куркыта икән. Тагын да җаваплырак. Зиһеннәр таркала да, тагын менә төннәрен дә кабатлап ята идем. Шул сүзләремне күрәсез. Югыйсә инде сәхнәдә күпме рольләр уйнаган, ләкин ул бит халык алдына чыгу. Ул бит кибеттән айбер алу гына түгел. Халык сиңа карап тора. Һәрбер сүзең синең мәгънәле булсын. Һәрбер синең кулларың дөрес йөрсен. Кирәкмәгән хәрәкәт эшләмәскә кирәк. Менә бөтен яктан, бөтен яктан. Менә Аллага шөкер, бик матур узды. Мин шул кадәр менә канәгать инде. Рәхмәт театр җитәкчеләренә Фәрит Рифкатовичка, директорыбыз Эльфир Ильшатовичка һәм артистларга шул кадәр менә мине күтәреп алдылар, мине зурладылар. Бу бит зур сөенеч һәм зур бәхет ул. Беләсезме, шушы яшеңә җитеп, шундый зур бәйрәм үткәрү үзе зур бәхет. Инде сезне Дания апа гел күтәреп җиртәләр, миңа калса ышана аласыз. Без радиоларда бик күп чыгышлар ясадым инде. Менә шуны әйтмәкче. Чөнки театр белән әле Симбикә образы һәм башка чаралар белән генә бармый бит әле.
Үрелеп, иң күп өлешен тағы радиодағы сезнең менә мин хәтерлим әле иртә белән радионы ачып җибәрәдер. Анда ял концерты буладыр. Ял концертында җырлар арасында Дания апа Нурланың матур шигъри тавышы агыладыр. Мин җырыннан бигрәк менә шушы сезнең сөйләгән сүзләргә, аһәңнәрен ишетеп сихерләнеп үстем дип әйтәсем килә. Дөрес, Фәнис. Мин бит театр янында гына яшәдем ул вакытта. Мин көн сайын театрда идем мин. Менә язучылар, шагыйрәләр, Госман абый Әхмәтҗанов идәндә режиссер, Әминә Шагия Әхмәтова, аларга калдырып китә торган булганнар. Шигырьләрне дә мин менә шулай радиодан бик күп сөйләдем инде, бик күп чыгыш булды минем. Дания апа, вакытта бетәме? Без сезнең белән таң атканчы утырырга да утырыйк. Бер нәрсәгә игътибар итмичә, ләкин без йомгаклар алдыннан сезнең шигырь сөйләү турында әйтеп киттем бит инде. Тамашачыларга бүген нинди күчтәнәч белән килдегез, нинди авторның кайсы шигырен укып? Дилә Булякова дигән бик талантлы шагыйрә. Менә шуны аның дусларым белән дигән шигырен укып китим әле. Шатлыкларны тыныч каршыладым. Кайгыларны яшьсез күтәрдем. Яннарымда дуслар булгангамы, тоймаганмын еллар үткәнен. Сизмәгәнмен көзге җилләр килеп, чәчләремә бәсләр сипкәнен. Аңладым тик дуслар белән генә йөрәгемнең яп-яшь икәнен. Йыллар дулкынында чайкалганда, сез бар чакта дуслар, югалмам. Барсына да түзеп булыр сыман, ялгызлыкка гына чыдамам. Матур сүзләр. Менә гөлем яңа язылган кебек. Рәхмәт, Фәнис. Дания апа җаным, менә монда сезгә комментарийларда исәнлек, саулык телиләр. Тагы кайсы рольдә сезне күреп була дип тә сорыйлар, премьерада бармы дип сорыйлар монда. Җавап бирә аласызмы? Әле спектакльләрем күп минем, 5 спектакльдә катнашам. Миркәй белән Айсылу, Өйләнәм, Гыргырый кияүләре, Сүнгән йолдызлар, Сөясеңме, сөймисеңме. Менә шушы яшьтә шулкадәр спектакльдә катнашу үзе зур шатлык, бәхет. Һәм сезгә чынлап та монда зур бәхетләр, шатлыклар телиләр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Казанда укыганда бер спектакльне калдырмый карый иде. Горький урамында ул бина ниндидер сихерлек бөркеләдер. Һәрбер артистны беләдер. Дания ханымның моңлы тавышы, нурлы йөзе чибәрләрдән булып торадыр дип Рамысын аскы подчеркивание һәм зыды язган. Һәм башка бик күп комментарий авторларына чиксез рәхмәтләребезне әйтәбез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ел тәбрикләүе дә җиткезегез инде бер икене. Барыгызны да киләчәк яңа еллар белән котлыйм. Яңа еллар һәммәбезгә дә исәнлек, саулык, шатлыклар алып килсен. Менә шулай сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, яңадан яңа очрашулар булсын. Сау булыгыз. Амин. Рәхмәт, Дания апа, сезнең белән менә студия хезмәткәрләре һәм тамашачылар кул чабып озаталар. Киләсе очрашуларга хәтле, ә без тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, без турыдан-туры эфирда Камал театрының аккаунтларында, димәк ул безнең Instagram, ВКонтакте, YouTube каналларында чыгып барабыз. Бүгенге көндә 22 декабрь көнне без Татар театрының туган көнен уздырабыз. Шулай ук параллель рәвештә безнең премьера Шәрык клубында да бара. Аның нинди премьера, кемнәр куйган һәм кемнәр уйнаячагын сез инде сайттан кирип карый аласыз. Күргәннән соң әлеге спектакльгә шулай ук билет алып килә аласыз. Гүзәл Сәгыйтованы чакырасым килә хәзер мин үземнең янына. Кайчандыр ул артистларны чакыра, үзенең тапшыруларында сөйләтәдер. Матур сораулар биреп үзенә генә каратып тотадыр. Ниһаять миңа бүген ул бәхет елмайды. Хәзер мин аңа сораулар бирәчәкмен һәм аның
Матур җавапларын ишетермен дип уйлыйм. Сәлам, гүзәл Нихәлләр. Хәерле көн, Фәнис абый, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез? Мин инде син хат кына язып җавап бирмәссең микән дип тә шикләгән идем. Чөнки мин хатлар язгалыйм. Синең тарафтан укыдык. Рәхмәт. Конвертлар белән салынып килә. Аны син дә укымыйсыңдыр инде. Калса инде. Укыйсыңмы? Бигрәк тә сездән килгән хатларны бик игътибар белән укыйм. Гүзәл. Бу ел синең өчен бик күп зур сынаулар һәм дә әлбәттә инде зур эшләр елы булды. Истә калган шушы 3 вакыйга синнән менә көтелмәгән энергия ресурслары беләнме, яисә үзенең нәтиҗәсе беләнме сокландырган шушы вакыйгаларны әйтеп китмәссең микән? 3 вакыйга. Әйдә икене. Беләсезме, элек менә һәрбер ел ниндидер аерым 3-4 вакыйга белән чыннан да истә кала иде, ләкин бу ел менә бу эш алыштыру сәбәпле шул кадәр вакыйгалар күп, хәтта аларны санап бетерлек тә түгелдер. Инде вакыйга дигәннән ул бит монда шатлык та булырга мөмкин. Бик үк дә инде теге борчу да булырга мөмкин. Әлбәттә инде ул эштән китү, театр белән саубулашу, эшне алыштыру вакыйгасы. Икенчесе 175-нче мәктәп фаҗигасы. Ул гомер буе истә кала торган вакыйга. Һәм инде өченчесе Татар театрының 115 яшьлыгы, чөнки бу минем өчен чыннан да матур дата. Әле мин хәтерлим 100 еллык уңаеннан мин әле ул вакытта Уфада яши идем. Тулпар 15 ел элек Уфада идем. 15 ел элек мин әле Уфада идем. Монда туганнан бирле яшисең кебек, чөнки татар мөхитендә син инде мин күптәннән беләм кебек. 13 ел, менә 14нче ел булачак, ләкин 15 ел элек мин әле хәтерлим, Камал театр килгәч, мин бу мөмкинлектән файдаланып интервьюлар алдым, Раул абыйдан, Фәрит абыйлардан, үзебезнең Нур театрында әле ул вакытта Уфада булгандай бит төрле театр вәкилләре, ләкин үзем шундый театр турында уйлану, фикерләр берләштереп, ул вакытта инде минем ниндидер формалашкан кебек иде фикерләрем, һәм ул хәтта бәлки үзгәрмәгәндер дә. Нинди иде фикерең менә? Әйдә әле үзгәргәнме, үзгәрмәгән тикшерик әле шул. Театрга яңалыклар кирәк дигән фикер, һәм театр инде ул бер теге традицион юлдан гына бара алмый дигән фикер. Бәлки ул вакытта бераз теге ул фикерләр шул юнәлештә бик өлгермәгән булса, хәзер инде барыбер дә формалашты. Әле ул вакытта Туфан абыйдан да фикерләр, ягъни ул мәкалә, ягъни мәкалә һәм инде ул мәкаләнең менә теге була бит шундый ахырында төрле фикерләр. Шундый матур мәкалә чыккан иде. Ул истәлек, ул Тулпар журналы сакланамы соң синдә ул мәкаләләр белән? Ул идә безнең Заит авылында, Түбән Заит авылында әни минем бөтен нәрсәләр язган, минем турында нәрсәләр чыккан. Әнинең исеме ничек? Әни Клара. Клара ханым, сезгә күп сәламнәр. Шушындый акыллы, тәрбияле, тәртипле кыз үстергәнегез өчен гаиләгезгә, сезгә Камал театрыннан зур сәламнәребезне һәм котлауларыбызны җибәрәсем килә. Әниң Камал театр спектаклен алып килеп күрсәтү бәхетенә ирештеме соң Уфада булганда? Беләсезме, минем әни шундый оялчан тыйнак кеше, Уфада да, Казанда да. Мин хәтерлим, бердән-бер вакыйга Илһам Шакировның Уфада концертына барган идек без. Шуннан бирле ул минем белән бер җиргә йөрми. Уялырсың, кешеләр күрер. Шундый ниндидер миңа аерым әзерләнеп килергә кирәк. Менә икенче тапкыр килгәндә без төгәл барачакбыз дип вәгъдә итеп китә дә, хәзер инде коронавирус булгач бик йөрмибез дә инде. Копия минем әни. Бәлки бөтен әниләр дә шулайдыр. Юк, андый әниләр сирәк. Сирәктер. Шулда безне берләштереп. Менә минем иремнең ягыннан иде әни барай бит. Ул киресенчә, ул һәрбер вакыйгага шундый ачык, бер сәгать эчендә җыйнып китергә дә әзер ул. Молодец. Менә әле Дания апаның юбилеенда да булды. Сөясеңме, сөймисең спектаклендә әти белән карадылар, һәм инде мин үзем була алмадым. Алар булгач та бик күңел була алмаганнар һәм гомумән тыңлый алмаганнар бүгенге тапшыруны ул безнең язмаларда калачак. Шулай YouTube каналында да сез аны кереп карый аласыз. Алай гына да түгел, безнең сезгә хөрмәтле тамашачылар бик күп күчтәнечләр әзерләнгән репертуардан алынган спектакльләрне карый алмаганнар, сез шушында архивтан кереп яңадан кабат карый аласыз. Яраткан спектакльләрегезне әлбәттә берничә тапкыр карарга да мөмкинчелегез бар. Гүзәл, синең үзеңнең беренче караган спектаклең нинди иде соң? Әйтмәдең исеме? Камал театрының. Әлбәттә.
Уфада гастрольдә. Беренче спектакль мин Иса Казанга Мен килгәннән бит соң. теге бер килгәндә бүтән спектакльләрегезне карыйдыр идем, хәтерлисезме әле сәхнә артларына йөридер идем. Шуңа күрә безнең ул вакытта студент чагында акча күп түгел, ләкин Инсаф Хәмитов белән дуслык бик ярдәм итә Менә мин беләм иде. синең дустың Римманың беренче Ие. караган спектакле Казан егетләре иде. Ул килде дә Фәнис, бу Асия нәкъ мин, Асия нәкъ мин. Ник миңа әйткәндер ул аны белмим. Шулай дип әйткән исемдә калган иде. Бик инде чират торганнарым хәтерлим, теге безнең кертсенәр иде дип, болай инде әлбәттә барсын да карап барадыр. Һәм инде Камал театры Уфадан киткәч, әле бер атна шундый теге хәзер әйтәләр бит рефлексировать итеп йөридер. Теге сагынып, юксынып, шундый теге шундый халәтне мин бик яхшы хәтерлим. Хәтта менә переходтан чыгам Уфада, һәм менә монда Камал театры һәм шундый зур хисләр. Бу хисләр синең әлбәттә дөрес юнәлештә үсәрләр, ныгырлар, булган мәхәббәтеңне тагы да ныграк көчәйтерләр һәм дә инде гаиләңгә, үсеп килүче балаларыңга да ягыр дип уйлап калам. Йөрибез, йөрергә тырышабыз, Безнең әлбәттә менә инде. тиздән балалар өчен яңа спектакль премьерасы була, нинди спектакль ул? Йөрибез. Юк, анонслар белән дөресен генә әйткәндә танышырга хәзер бик вакыт юк. Нәрсә Мин белән үзә аны вакыты әйтәм. менә Гүзәл. Мин хәзер әйтеп китәм, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә Гүзәлнең вакыты юк, мин аңа ышанам. Безнең премьера Батыр, Малай, Бүре һәм Шумбай. Зинһар өчен, әгәр дә сезнең балаларыгыз ничек дип әйтергә, могҗиза дөньясына ашкына икән, әгәр дә анда ниндидер бер шушындый геройлар белән якыннан танышырга хыялы бар икән, алып килегез. Кызганычка каршы инде баштагы спектакльләргә билетлар сатылып бетте. Кызганычка каршы дип әйтәбез, чөнки без 70% залны тутырырга тиешбез. Шуңа күрә алданрак инде январь аенда да әлеге спектакльләрне билетлар алып карарга мөмкинчелегез булачак. Һәм шулай Гүзәлне дә Асыл яр белән киләбез. Асыл яр белән чакырып калдырабыз аңа шәһәтле. Миңа бик кызык, синең эш урының һәм ничек үтә көнең менә бер көнең, гадәти бер көнең генә әйтеп китсәң иде кыскача гына. Кайда эшлисең башта шуны әйтәле татарча ничек яңгырый ул? Мэриядә башкарма комитетында, ягъни мэрия ул Казан думасыннан һәм инде башкарма комитетыннан тора. Думада законнар кабул итәләр. Без инде шушы законнарны гына түгел, бөтен эшне башкаручылар һәм инде бу эш әлбәттә бик тыгыз. Мин моңа кадәр инде бик күп эшлим дип уйлый идем үземне. Иштә эшләгән бар вакытлар булгалады бит, ләкин менә бу кадәр тыгыз һәм инде ул бетми торган. Менә ул театрда да мәсәлән син фестиваль үткәрәсең, бер атна син инде тынычлап, бераз гына гадәти тормыш белән яшәп аласың. Яисә лаборатория уза, шулай, ләкин монда андый түгел. Менә синең бер сәгатең булай, ярты сәгатьтән соң син инде бөтенләй икенче эшкә күчәсең һәм ул башланмаган булырга мөмкин. Ягъни монда ничектер нәтиҗәдән канәгатьләнеп, юк андый. Башыңа короналар киеп йөрергә мөмкинчелек юк монда. Юк, корона кигән дә юк иде инде, ләкин Юк инде, син бездә татар театрының таҗын кидең. Гүзәл, без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Зинһар өчен үзеңне сакла. Безне дә сакла. Якла безне, әгәр дә йомышыбыз төшсә. Һәм инде барыбер дә менә театрдан киттек дисәк тә, без бит инде бу ел җәй көне «О чем поют деревья» дигән спектакль, урам спектакль ясадык. Шуннан соң инде Казан тавышлары башкарма комитетының балконнарыннан шигырьләр укыдык. Шунда мине чакырмадыгыз. Камал театрынан Искәндәр Хәйруллин һәм Алсу Каюмова булды. Алар булдылар. Чөнки беләсезме, һәрбер теге чарага үз режиссеры һәм инде режиссерның үз күз алуы, әлбәттә без кайдадыр әйтәбез. Ягъни барыбер дә театрда һәм калипнең дәвамы сакларга тырышабыз. Безнең барыбер дә шушы юнәлеш дәвам итә һәм без аңа тугры калырбыздыр дип уйлыйбыз. Һәм син гел шул сазлык монда матур мәгънәсендә яңгыр. Бу сәнгать сазлыгыннан чыгып китә алмассың ахырсы. Мин башкаларын да кертергә телим ул юлга. Бирсен Ходай Гүзәл тамашачыларыбызга яңа ел теләкләре, чөнки безнең бит
Декабрь ахыры Әйе. эш белән син теге бәйрәмнәрне дә бетермәле. Безнең димәк премьера кичкенә сәхнәдә име? Әйе, Сиңа бер вакыйганы беләсезме, әйттек һәм яңа ел. менә бу яңа ел вакыйгалары, менә без Әкият театрына бик йөрибез, Кариевның Камыр батырын инде карарга өлгердек. Хәзер инде Камал театрының әкиятенә Тинчурин Асыл кош җырын чыгарды, чөнки ни өчен беләм, Асыл кош бездә дә чыккан Гүзәл Кариевта. теләкләрең. Теләкләр. Әлбәттә сәламәт булырга, чөнки сәламәт лек бүгенге көндә иң кирәкле әйбер, бу коронавирус дибез төшенкелеккә бирелмәскә, сәламәт булырга һәм инде әлбәттә сәнгать белән бер дулкында йөзәргә. Йөзәргә, яңгырарга, җәйләргә һәм дә инде тамашачыларыбызны шушы могҗизадан еракка җибәрмичә сазлыкка тартырга. Театрның туган көне белән бөтен актерларны, режиссерларны, бөтен бу Башкортстанда, Оренбургда, Әйе, менә монда яздылар Мәскәүдән карыйлар, Ригадан карыйлар, аларны барсын да Татар котлыйбыз. театры ул Камал театры гына түгел, инде бөтен театрларны һәм инде әлбәттә Кариев театрында аерым котлыйм. Рәхмәт, гүзәл, шулай тугры булганың өчен менә Рәхмәт. ул шавап сине дә озатабыз. Монда комментариядә язганнар гүзәлне ераккарак утырттыгыз. Каплый ниндидер белдерүләр дип менә якынрак тартам. Якынрак тартып куям да һәм монда безнең киләчәк тагы бер шәхесебез. Ул монда Морау Батыр кебек кенә җылмаеп утыра. Кем икән ул? Юк, Илдар Хәйруллин түгел, Морау Батыр спектаклен куйган һәм гомумән нинди спектакльләр турында икән ул үзе сөйләр. Безнең Камал театрында үскән, ныгыган дип әйтсәм, үпкәләмисеңме Илгиз? Юк. Үзем ныгыдым дип әйтмисеңдер инде. Сәлам, ни хәлләр? Кәйфләр Алар ничек? сен сау? Бармадыңмы? Юк. Бүген нишләдең? Премьера карамадыңмы безнең? Юк, әле Әле. сездә премьер карамадым. Бүген Сез бизнес үзегез- онлайнга интервью бирдем һәм Әйе. үземнең театрда кагаз эшләре белән шөгыльләндем. Режиссер кагаз эше белән дә шөгыльләнә. Директорга калдыр. Мин сәнгать җитәкчесе, мин режиссер түгел. Тукта, ә син спектакльләрне кем буларак куясың соң? Мин спектакльләрне режиссер буларак куям, театр Әйе. белән сәнгать җитәкчесе буларак җитәклим. Театр белән җитәкличне алайса сиңа икеләтә авыр икән, Илгиз башка бу турда саулап бирми. Чөнки минем өчен бу бик катлаулы тема. Монда минем менә язганнар 2021 ел Илгиз Зәйниев та нинди фикерләр калдырды һәм искә алып китерлек ике вакыйгасын сөйләмәс микән дип. Башта әйдә таныштырып китик инде алайса. Әйдәгез, Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе, Муса Җәлил исемендәге Татарстан Республикасының премия лауреаты, шулай ук Яңа татар пьесасы конкурсында гран-при алган язучыбыз, шулай ук күп кенә Мәскәүдә Россия Федерациясында үтә торган театр фестивальләрендә лауреат исеме яулаган Илгиз Зәйниев, әле алай гына да түгел, безнең ник көләсең? Юк, ул син әйткән фестивальләрне искә төшермәкче булам. Юк, что ли, алар миңа калса бик күп. Әле генә Хуҗа Насыртдин дигән, әле генә дип әйтәм инде җәй көнендә, быел гына Хуҗа Насыртдин спектаклен карап, гаҗәеп белмим инде. Мин әлбәттә Әлфия исемле спектакльне күргәннән соң моннан да яхшырак спектакль булмастыр. Курчакларның һәрберсе образ, һәрберсе шәхес буларак сәхнәдә хәрәкәтләнмиләр, ә менә шушы яшәү серләрен сеңдерергә кирәк бит әле. Күрәсең, кагаз эшләре әзрәк булса, синең әле андый спектакльләрне чыгарга тагы да күбрәк мөмкинлегең булыр иде. Шуңа күрә иде соңгыларына тукталып китик. Амин, шулай булсын. Фәнсә рәхмәт. Соңгылары бу 2021 ел мин теге ништер сезонлап уйлагачтым. Ну, шул сезонны алдык инде, соңгы сезон дип әйтик, бу сезон менә. Узган сезон ахырында 2021 елда без менә Галимҗан Ибраһимовның Адәмнәр повести буенча спектакль чыгардык. Аллаһка шөкер, менә кече сәхнәдә шулай ук уйныйбыз ул әсәрне. Анарсын Хәзер исеңә төшерәтер, кече сәхнә безнең ничә урынлы залы? 100 урынлы һәм 70% сатасың дилеме? Ну, хәзер 70, 50 иде. Әйе, шуңа күрә 100 урынның 70 урынын әгәр дә алырга телисез икән, чынлап та сезгә менә шушы очрашу форматында шуннан файдаланып, шулай билетлар алып калырга чакырам. Рәхмәт. Аннан соң без менә көз көне тагын ялдан соң килеп эшли башладык. Русча Алиса в стране чудесны чыгардык. Страна чудес Алисы дип бездә атала ул. Шуннан соң зур сәхнәдә беренче тапкыр балалар өчен татарча Морау Батыр спектаклен чыгардык. Безнең татарча спектакльләр бәләкәй залда гына бара иде. Хәзер менә инде зур залда да булачак. Нәкъ Исәнбәт, Морау Батыр
Һәм менә күптән түгел генә әле Кар кызына тылсымлы тамаша дигән шундый яңа Премьерасы кайчан булачак? Премьерасы булды. Менә көндә уйныйбыз хәзер. Көнгә ничә сеанс сезнең? Көнгә 5 спектакль. 5, шулай татарча, русча, Русча да бар, татарча да бар. Карарга кирәк, кайсы көннәрне, ну билетлар юк инде. Шулайдыр инде. Чөнки ул Әкият Курчак театры безнең һәрвакыт шундый беренче урыннарда булды. Ничек дип әйтергә икән инде? Спектакльне чыгаргач, уйнагач, премьера узганнан соң, аның ничектер үзенең башка тарихы башлана кебек, үзе генә яши кебек, я ул фестивальләргә китеп нәрсәдер эшләргә мөмкин, яисә репертуарда гына барырга мөмкин. Тамашачы менә шушы ниндидер лауреат исемнәре алган спектакльгә һәм бернинди лауреат булмаган гади генә критиклар тарафыннан бәяләнмәгән спектакльләргә карашлары үзгәрәме? Алар икесенә дә бер төрле йөриләрме? Яисә тегесен күбрәк яратып, ансы озаграк яшиме репертуарда, әллә икенчесе озаграк? Нәрсә белән бәйле ул гомумән? Син бит инде шуның эчендә кайный торган кеше. Ул төрлечә булырга мөмкин, фән сабагысы битендә үзең дә аңлыйсың. Театр белгечләре, мәсәлән, спектакльне яратып бетермәскә мөмкин, тамашачы кабул итәргә мөмкин, яки киресенчә, яки алар икесе дә туры килергә мөмкин. Андый очраклар да була. Шундый очрак булган спектакль бармы сездә? Әлегә мин менә 3нче сезон Әкият Курчак театрында эшлим. Һәм ул вакытның күпчелек өлеше менә бу пандемия вакытына туры килде. Шуңа күрә инде статистика турында авыз ачып тулы җаваплылык белән сөйләргә кыенрак, чөнки әгәр дә менә бу авыру булмаса ничек булган булыр иде икән ул. Бу бераз статистик мәгълүматларны бозамыя калса күрсәткечләрне, ләкин менә Адәмнәр спектакле ул безнең килгән тамашачы да, тәнкыйтьчеләр дә бер тигез аны мәсәлән кабул иттеләр кебек. Шулайдыр, чөнки безнең театрдан да кайбер артистлар бар иде, алар критиклардан да молайрак әйтергә мөмкиннәр. Безнең артистлар, чөнки алар илгизне генә яратмыйлар, гомумән театрга кагылышлы булган һәрбер әсәргә дә без фикерләребезне әйтәбез. Бик яратып кайттылар. Анда бер генә өлеше борчылды диделәр. Полиэтилен ул заманда булмаган бит, ничә полиэтилен чыга. Шул булды. Ну, ул гына булса бик әйбәт. Соңгы премьера Мурау Батыр булды инде. Ие. Дисәң дә була, яңа елны санамасаң. Ие. Аның турында да бер-ике сүз әйтеп китәле. Ничек килде ул идея? Ни өчен нәкъ менә Мурау Батыр? Мурау Батыр нәрсә белән бәйле ул? Безнең татар әдәбиятында аның кадәр бик танылган балалар өчен әсәрләр менән ничә әсәр санап үтәргә мөмкин. Шул Акбайны әйтергә мөмкин инде. Безнең балачакта ул Акбай да Мурау Батыр иде инде. Без шуларда үстек. Күпчелек дип әйтергә кирәк. Үзең язып карау яисә башкалардан яздырып карау? Юк, без яздырдабыз да, яздым да, төрлечә булды. Ләкин менә балалар театрында рус группасыннан карасаң, рус төркеменнән карасаң, рус спектакльләреннән, ничектер анда мәсәлән бүгенге заман әсәрләре, беркем белмәгән яңа әсәр, анда алай тамашачыга ул кызык түгел. Киресенчә, күрәмсең, әти-әниләр үзләре нәрсә күргән, балаларына шуны күрсәтәселәр килә. Шуңа күрә классик әсәрләр, алар әйбәтрәк уйнала дип әйтергә кирәк, кабул ителә. Шуңа күрә мин утырып уйладым да, нәрсә булырга мөмкин татар әдәбиятында һәм Мурау Батыр искә төште. Мурау Батыр искә төште. Аннан соң мин уйлап карадым да, тагын әзрәк гаҗәпләндем, чөнки бүгенге көнгә кадәр ул театрда куелмаган, ялгышмасам. Мәсәлән, Камал театрында куелмаган, башка театрларда шулай ук ишетелгән юк, куелган дип. Аның телевизион сериал варианты бар. Менә нәкъ театрда ул әле куелмаган. Мин гаҗәпләндем, ничек инде шул бердән-бер диярлек әсәр ничек бүгенгә кадәр театрда куелмаган икән дип. Без аңа алындык. Нәкыявиның шигырен саклап, шигырь формада ул спектакль безнең бара, аны, пьеса дәрәҗәсенә иттереп без аны кыскартып кына дип әйтсәк тә була инде. Үзебездән анда ике шигырь юл истәдек микән, без юк микән ялгап китер өчен генә. Шуңа күрә бу 100% нәкъ исәнбәт дип әйтергә мөмкин.
Телен калдырдык, махсус авыр телен калдырдык, авыр сүзләрен калдырдык. Балаларга без һәр артык җиңеләйтәбездер кебек. Телне белү авыррак. Ләкин монда максатыбыз шундый иде. Юк, ишетсеннәр безнең матур, авыр борынгы телебезне әзрәк миләрен эшләтсеннәр. Biraz gına ул бит шулай мускул кебек, аны шулай тренировкада тотарга кирәк. Аны biraz күнегүләр эшләтергә кирәк. Шундый максатлар белән чыгардык менә Морауатыр спектакль. Миңа калса Элдермештән Әлмәндәр дә алайса шушы максатларга туры киләме? Элдермештән Әлмәндәр biraz зурраклар өчен эшләнде. Ул инде менә яшь үсмерләрдән башлап әти-әниләргә дип әйтергә кирәк. Бу билгеле Туфан абыйның иң бийек әсәрләреннән берсе. Гомумән татар драматургиясендә беренчеләрдән тора торган әсәр һәм аның танылу ягыннан ул бәлки зәңгәршәлгә генә калышадыр. Калышса әле алар иңгә иң басып торалар менә калса. Шуңа күрә инде Зәңгәршәлнең бар тик аның язылу әйтеге куелып килү тарихы озынрак булырга мөмкин. Узган гасыр башыннан 26 еллардан. Менә шуңа күрә бу инде беренчедән минем ул труппага бик әйбәт ята иде. Минем артистлар, аны уйнарлык артистларым бар иде. Икенчедән билгеле, әгәр дә без театрда өлкәннәр өчен дә, яшь үсмерләр өчен дигән шул юнәлешне алып барасыбыз килә икән, моны инде ничектер бик зурдан кубып башларга кирәк. Һәм иңеннән дөрес эшләгәнсең. Шул максатлардан Элдермештән Әлмәндәр пьеса сайланылды һәм эшләнде. Илгизгә исәнлек, саулык телибез. Тагыданың шушындый курчак спектакльләрен көтеп калабыз дигән андыр ком дигән ниндидер аккаунттан язганнар. Тәг Илгиз бераз кычкырыбрак сөйләсен әле диелгән монда. Миңа калса мин ишетәм, аппарат киргә кирәктер бәлки. Кигәнме? Кигән. Юл аппаратын кигән. Хөрмәтле тамашачылар, тагы монда комментарийлардан Курчак театрының яңа ел спектакльләре февраль мартта да карап буламы дигән, бу яңа елгадыр димиде без. Сатылып бетте дип куркаттык бит инде. Карап буламы диелгән? Юк. 9 гыйнварга кар. Карый алмыйсыз. Һәм бәйрәм белән котлыйлар. Рәхмәт сезне бәйрәмнәр белән. Илгиз, син дә инде безнең тамашачыларыбызны бәйрәм белән котлап китерсең дип уйлыйм. Ой, сүндердем ялгыш. Бәйрәм белән котлаганчы сине борчыган әйбер бармы? Шундый булып сорау. Кредит үтерә, фәнсәве. Критика. Кредит. Ничә кредит түлисең? Берне зурны. Ике кредит түлим, Аллага шөкер. Исән сау. Әйдә алайса, телек тамашачыларга кредит алмагыз. Булганнарын тизрәк түләп бетәргә сезгә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Менә бит әйбәт теләк нигә? Теге әллә нәрсә теләп утыралар йолдызлар. Тормышчан теләк. Амин дигән сәгатенә туры килсә, без теләгән теләкләрнең тормышка ашуыннан бер нинди дә шик булмаячак. Барчагызда бу татар театрының туган көне белән бу без инде менә тормышыбызны шул хезмәткә, шул театрга багышлаган кешеләр, бу безнең иң зур бәйрәмнәребезнең берсе дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә бөтен коллегаларны, бөтен татар театрында хезмәт иткән хезмәттәшләрне тәбриклим, бөтен җирдә, бөтен үзем белән эшләгән артистларны тәбриклим. Шулай ук безнең яраткан сөйкле тамашачыларыбызны театр көне белән, театрыбызның туган көне белән тәбрик итәм. Һәм киләчәктә дә безнең татар театрын яратырга, аның безнең театрларыбыз байтак дип әйтергә кирәк. Һәрбер районда диярлек, һәрбер шәһәрдә диярлек татар театрлары бар. Без монда Камалны яки Әкият театрын яратыгыз дип әйтмибез, барлык татар театрларын яратыгыз һәм йөрегез ул театрларга, һәм сез үзегез анда килеп, үзегезнең фикерегезне шул алкышларыгыз белән, көлүгез, елавыгыз яки башка үзегезнең хис-тойгыларыгыз белән театрны алга нинди юллардан барырга кирәк икәнлеген күрсәтәсез безгә. Һәм тамашачысыз театр яши алмый. Бик зур рәхмәт булуыгыз өчен, барыгыз да сәламәт булыгыз һәм театрны яратыгыз. Яратыгыз. Буны лозунг итеп артка язып куярга буладыр. Илгизнең әйткән сүзләренә мин дә кушылам. Рәхмәт
тыгыз вакытыңны бүлеп килгәнең өчен мин сине бик Чакырылыш хөрмәт итәм. Синең белән очрашуыма мин бик шатмын, чөнки син мине дә хөрмәт итәсен беләм. Әйе. Без синең белән бик күп проектлар эшләдек. Аллаһа шөкер. Хәтта бармы ришвәттән дигән спектакль белән чыгып, без әле бер өстәге политик югарылыктагы шәхесләрне булгатып та алдык. Шуңа күрә тагы бер кат рәхмәт Рәхмәт булганыңга, Фәнис, килгәнеңгә саубуллашабыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезне барыгызны да без туры эфирда тагы кабат сәламләячәкбез. Берничә мизгелдән без музыкаль тәнәфескә тукланабыз. Бездән калмагыз, аерылмагыз, очрашканга хәтле. Kayda idin, kaylarda yerdin. Nişek min seni görmedim iken. Sen turgan yardını, senin uğramını. Nişek min bilmedim iken. Seni turgan yardını, senin uğramını. Nişekkine min bilmedim iken. Dünyalar gezdim, zor yollar geçtim. Şakırdı meni senin gözlerin. İsmini mine bilemiydim. Seni sağındım, seni izledim. Bugün
Sin minem karşıma kildin Min de bitsine izledim didin Min de bitsine sağladım didin Koylarda yerdin sin koydaydın Min de bitsine sağladım didin Koylarda yerdin sin koydaydın Көтелмәгән булды. Бер эксперимент кебек тегене бишара кызның егетләр эфирга чыктык, уйнадылар, әйме? кызларны җегетләр уйнадылар, җегетләрне кызлар уйнады. Наилә апа. Әйе. Хәерле кич, исәммесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, безне караучы театр сөюче дусларыбыз, без сезнең белән кабат туры эфирда. Әле генә сез Раил Шәмсуаров башкаруында җыр тыңлап үттегез. Ә хәзер инде без Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисткасы Гапла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Наилә ханым Гәрәева белән. Исәммесез. Наилә апа, Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле караучылар. ничек сезнең кәефләрегез? Спектакльдән соң бик моңсу гына килеп чыктыгыз бугай. Сез бит әле Минем премьера өчен, карадыгыз. премьера карадым, минем өчен бер көтелмәгән нәрсә булып алды. Бишара кыз дигән әсәрне безнең
яшь артистлар уйнап чыктылар. Ниндидер бер минем өчен бөтенләй бер яңалык булды. Анда егетләрне кызлар уйнады, кызларны егетләр уйнады. Илке заманда шулай бит инде. Хатын кызларны ирләр уйныйлар иде. Һәм дә яңада бер шундыйрак бер яңалык булды инде. Ирләрне тагын хатын кызлар уйнады. Барысы да шундый сәләтле, шундый талантлы. Менә Аллага шөкер, шундый безнең театрга шундый талантлы яшьләр килгәч, безнең театр яши инде. Мин шуңа бик шатланып кайттым. Әлеге спектакль хакында без режиссеры Фәрит Рифкат улы Бикчәнтәев белән дә сөйләшербез. Менә Наилә әлегенә талантлы яшьләр дип әйтеп китте. Ул әлбәттә үзенең яшь чагында шулай ук талантлы труппага килеп кердегез. 60-нчы елларны. 60-нчы Ул елларны. вакытта шундый шәхесләр, шундый зур артистлар эшли иде. Инде Фатима Паильскайлар, Фуат Халитовлар, Абдулла Шамуков, Шамуков, Марзия Паменнибаева, Гавгара Камалова, Дилюс Ильясов, Халил Жая. Шундый зур артистлар арасында уйнап, минем өчен беренче мәхәббәттә мин инде Шәүкәт абый Биктимир белән уйнадым. Андый артистлар белән әлбәттә бик зур тәҗрибә алдым. Минем өчен бу бик зур бер шыр булды. Мин шул шырга кирип киттем һәм шушы зур артистлар белән уйнарга минем бәхетем булды инде. Сезнең бит театр сахнасында, татар театр сахнасында пайда булугыз үзе дә бер ниндидер сенсацион булды. Яшь кыз, скрипкалар белән бу беренче мәхәббәттә бит. Беренче мәхәббәттә аннары миңа туры килде театрга яңа бер шыр кирде. Заманча әсәрләр, яңа заман әсәрләре сәхнәгә куелды. Аның Хайвашитның әсәре, аны Рифкат Бикчәнтәев шул беренче мәхәббәт дисеңме инде, Рәхим итегез, Күк капусы. Менә шундый яңаша ниндидер бер заманча әсәрләр шул театрда ниндидер бер зур бер ниндидер яңалык кирде. Менә шуның белән дә мин бәхетле, шул шырга эләккәнгә күрә мин чыннан да устарып, өйрәнеп, үземә тәҗрибә алып, чыннан да шулай театр труппасына кирип, театрның артисткасы булып китте. Аннары инде ул Чингиз Айтматовның заманы инде ул вакытта аның әсәрләре чыгадыр. Гүзәлем әсәл әсәре сәхнәгә куелды. Анда да минем өчен бер зур бәхет булды инде. Һәм ул Гүзәлем әсәл спектакле белән анда уйнаучы артистлар һәм куючы режиссер безнең республикабызның Тукай премиясына да тәкъдим ителделәр. Алдым, әйе. Аллага шөкер. Менә минем тирәдә шундый зур шәхесләр, шулар арасында инде мин каядыр үстем, иҗат иттем. Чөнки бер үзем театрда бер үзе кеше бер ни түгел. Чөнки безнең күмәк эшләр бергә иҗат итәбез бит барыбызда. Шуңа күрә миңа андый бәхетлекте минем тирәдә шундый зур талантлы артистлар. Шуңа да карамастан әлеге зур глыбалар дип әйтәбез инде. Шәхесләр арасында сез югалып калмадыгыз, сез үзегезнең урыныгызны бик тиз таптыгыз. Мин хәтерлим әле әнинең укырга кергәннән соң монда ул сөйлидер, 9-нчы класста укыганда мәктәп укучыларын клубка кертергә ярамыйдыр, һәм алар бер төркем кызлар, 14-15-16 яшьлек кызлар инде алар клубның тәрәзәсенә ябышып, аның бызланганын куллары белән, ятаннары белән шул авылга гастрольләргә килгәндә эретеп карыйдыр, бер әлләни күренмидер. Бик артистларның сөйләгәне анда урамга хәл ишетелеп тә бетмидер. Ләкин менә Наилә Гәрәевның шундый челтерәвек тавышы, аның шундый саф кычкырып, көлеп җибәрүләре, алар барсы да яңгырап безгә ишетелеп тора. Менә Ходай тарафыннан бирелгән шул инде миңа тавыш. Хәзердә инде мине күбрәк тавыштан таныйлар.
Менә нишләтәсең инде шулай инде ул. Аннан соң алай гына да түгел, инде хәзер кияүгә чыккач әни. Шуны сөйлим инде. Инде уже кереп утырырга мөмкинчелеге булгач, ул менә шушы сезнең Диләфрүзгә 4 кияү спектакльләре, Кызыл яулыклы әсәрләрен караган вакытта, инде мин аның корсак астында йөргәнмен икән. Инде мин сезнең тавышыгызны да, үзегезне дә, сез ул хакта белмәгәнсез инде. Мин инде 72нче еллардан бирле, 70нче еллардан бирле белеп, шунда яралганмын, үскәнмен. Шуңа күрә Наилә апа ул минем монда гримеркада күрше дә, шакылдата да, Фәниз намаз вакыты җитте дип әйтүләрен нәкъ минем әниемнең дәшкәне кебек шундый параллель уздыра мин сезнең арада. Фәнис минем өчен бик якын, күрәсең инде, аның җепләре күрәсең җирактан булгандыр инде, күрәсең, мин аны театрда минем өчен якын кешеләрнең берсе. Шуннан да театрда якын кешеләр, дуслар, без барбыз да, безнең Камал театрында кешеләр барсы да артистлар, алар дус яшиләр. Без барбыз да бер-беребезне хөрмәт итәбез, бер-беребезнең иҗатын карап, куанып, шатланып яшибез. Бездә бердәмлек бик көчле. Театрда бердәмлек булырга тиеш. Шул вакытта гына театр яшәячәк. Минем инде бәхетемә туры килде менә шундый чор. 60нчы еллар чоры инде. Әлбәттә, ул минем бер бәхетем инде. Сез бит карап, күзәтеп, куанып кына яшәмисез, сез бит әле борчыласыз да. Сез ул сәхнәдә берәр хәл булса да борчыласыз. Мин хәтерлим, нинди спектакльдер инде ул. Бергә уйныйдыр, як сәхнәдә ниндидер теге реквизит цехыннан төшеп калган әйберләр, сез ролегезне уйнамыйча, шул әйберләрне җыеп җырыйсыз. Алар өчен борчыласыз, артистлар өчен борчыласыз. Сез безнең миндә шик туа, профессионализмга карата әллә ышанып бетмисезме? Ничектер менә шушы артист белән кушылып, сез үзегез дә уйнап утырасыз. Ошамаса да сез шундук шын күңелдән әйтеп биргән. Ну нәрсә инде бу? Ну нәрсә инде бу дип. Бар инде андай бер ашыклык, ихласлык, үзем борчулы кеше шул инде мин. Кай вакытта кирәкмәгән нәрсә өчен дә борчылам. Артык борчылам инде. Ул әнигездән күчкәнме ул? Холкым шундыйдыр инде минем. Белмим кемнән күчкәндер инде. Фанысын мин белмим. Һәр хәлдә табигать инде Ходай Тәгалә шулай жараткандыр инде мине. Кай вакытта комачаулый да инде андый нәрсәләр, әлбәттә. Бүтән нәрсәгә каядыр борчылырга кирәкмән, аңлыйсыз да инде. Наилә апа. Тамашачыларга нинди теләкләр җиткерер идегез? Минем әле иң зур бәхетем беренчедән минем иптәшем режиссер театрда булды. Мине беренче спектакль калды. Икенчесе инде минем улым. Шул юлда хәзерге театрда җитәкче булып эшли. Шуңа күрә мине Аллага шөкер онытмый, мине спектакльләреннән ала. Мин шуның белән дә бәхетле. Аннары киленем дә театрда эшли, оныгым да театр белән. Менә ул бит инде бер үзе зур бәхет инде. Шуңа күрә әлбәттә тамашачыларыма инде һәр хәлдә сезне күрергә насыйп булсын. Сезнең дә мине күрергә насыйп булсын. Миңа бит инде хәзер Аллага шөкер 81 яшь тулды. Менә бу яшькә җитү ул үзе зур бәхет. Һәм дә ки сәхнәдә уйнау бу яшьтә ул шиксез зур бәхет. Шуңа күрә мине тамашачыларыма әлбәттә алар белән очрашырга насыйп булсын. Аларны күрергә, аларның мине күрергә насыйп булсын. Чөнки минем гомерем сездән тора, театрдан тора. Чөнки минем бөтен гомерем театрда узды. Миңа театр яшәргә көч бирә. Театр булмаса әле мин бу яшькә хәтле яши дә алмас идем. Шуңа күрә инде сезне яңадан күрергә, сезнең белән очрашырга насыйп булсын. Сезнең алкышларыгызны ишетеп, сездән көч алырга, яшәргә көч сездән алырга насыйп булсын. Сезгә иң изге теләкләр. Насыйп булыр әле, Наилә апа, насыйп булыр. Чөнки сез чынлап та театрга бик ашкынып киләсез. Килгәч бөтен артистлар белән күрешеп, аркаларыннан сөеп, яратып чыгасыз. Бик сагынам барсын да миңа бик якын театрда. Үз гаиләм кебек.
Театрда бит ул үзе бер гаилә. Шуңа күрә театрыбызда яшәсен, яшьләр театрга килсеннәр. Аннары театр бит ул татар милләтнең, татар халыкның канында. Канында ул театр. Менә кая гына барма, авылларга кайда гына барма, бөтен җирдә театр. Бөтен җирдә театр уйныйлар. Менә безнең милләтебезнең, ниндидер милләтнең рухында ул әйбер бар. Элекке заманда без бик күп авылларда йөридек. Бөтен авылларны инде йөреп чыгадыр инде. Шуңа күрә минем өчен авыл халкы бик якын. Алар бик театрны яраталар. Без килгәндә инде шул хәтле шатланып каршы алалар. Аллага шөкер, авылларыбыз да яшәсен. Авылларга барып уйнарга, аларны монда хәзер килеп безне карыйлар бит инде. Менә авыл халкын аның канында, менә шул уйнау, театрда каядыр яшәү ул бик зур Безнең байлык, милләтебезгә генә хас милләтебезнең байлык. бик зур байлык. Ул театр аларны яшәргә каядыр көч бирә. Һәм дә ки хәзер миңа калса иң төп милләтне саклый торган урын ул театр. Театрга безнең татар халкы килә, үзенең татар икәнлеген яңадан таный, яңадан үзенең милләтенә хөрмәт ярату туа. Шуңа күрә иң зур урын милләтебезнең, милләтне саклый торган урын ул театр. Менә шундый югары темада, менә шундый матур теләкләр белән әйткәнегез өчен Наил апа сезгә үзегезгә чиксез рәхмәтләребезне әйтәбез. Сезне тагы бер кат театр көне белән тәбрик итәбез. Барыгызны да театрның бәйрәме белән котлыйм. Театрны яраткан, театрда килеп спектакльләрне караган тамашачыга мин дә теләкләр теләп, бәйрәм белән 115-нче ел бит инде бу театрны яшәүенә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Рәхмәт, Наил апа, рәхмәт, Наил апа. Килүегез өчен рәхмәт. Шушындый хатирәләр белән бүлешүегез өчен рәхмәт. Сезнең белән сау булашабыз. Сезгә дә мине чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Студиябызда шундый җылы булып калды. Менә безнең монда алып баручылар һәм дә тамашачыларыбыз сезгә алкышлар белән җылы рәхмәтләрен белдерәбез. Хөрмәтле тамашачылар, без инде туры эфирыбызны хәзер башка шәхес белән дәвам итәчәкбез. Әлеге шәхесне бирегә студиягә чакырганчы Наил апа, сез сау булашабыз сезнең белән. Рәхмәт сиңа, Фәнис. Рәхмәт җаным. Барыгызга да рәхмәт. Мине чакырганыгыз өчен, мине тагында тамашачыма таныттырганыгыз өчен. Яшик әле. Яшибез, Алла бирсә, яшибез дигән әлеге студия кунагының җыры да бар. Наил апа, сез урынны бирмисез ахырсы. Рәхмәт. Әйе, исән сау булыгыз. Рәхмәт, Наил апа, чынлап та. Кадерле тамашачылар, безнең артистлар белән әйтеп киткәне инде студияда шундый шәхесләр белән үрелеп барачак дип очрашуыбыз. Менә хәзер сезгә чираттагысын тәкъдим итәргә вакыт җитте. Ул фанат дип кенә әйтеп булмыйдыр. Инде ул безнең аерылгысыз труппаның бер шәхесе, әгъзасы. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Салават Фәтхетдиновны мин монда үземә кунакка студияга чакырам. Ни хәлләрегез бар, кәйфләрегез ничек? Минем дустым дип әйтеп онытма. Дустым, якын дустым. Салават инде ул театрдагы бөтен кешенең дә дусты. Ул спектакльләрне яттан белә, әгәр дә артистлар сүзләрен ялгышса инде ул әйтеп тә җибәрергә мөмкин. Хәтта ул минем җырымны да шул хәтле ярата. Диләфрүз ремикс спектаклендә җырлаганда йөзен каплап булай торып көлә-көлә төшеп киткән. Күз алдымда. Әгәр дә андый мондай вот кирәк булса, мин любой спектакльдә әзер. Анда бар инде безнең ниләр теге Зәңгәршәлдәге урман сахнасына кереп уйнысыбыз килә. Менә Салават белән бергә чыгып, ушак янында бәрәңге пешереп утырасым килә дип хыялланган бик күп шәхесләребез дә. Салават, ни хәлләр бүген ничек синең көннәрең? Аллага шөкер, көннәре узмады. Сәгать менә бер әйтик инде бер сәгатьтән сәхнәгә чыгасым бар. Концерт. Концерт үземнең курсында, шуңа вакыт тап
тырыштыгын икиләргә. Рәхмәт концерт алдындан да шулай монда килеп чыгуң, сиңа ниндидер бер стимул бирсен киләсе концертында алайса. Сорауларны мин моннан менә шпаргалкадан диярлек кенә укып әйтәргә тырышырмын, артык кирип китмичә. 3 яраткан спектакль безнең театрдагы күңелгә кирип калган. Һәм беренче караган спектакль Камал театрының. Хәтереңдәме ул, юкмы? Белмим, һәрберсен 30-ар, 40-ар, 50-шәр, 100-әр тапкыр караган спектакльләр бар. Миңа охшаган спектакльләр бик күп. Килеява, Люстра, Тәсез күке, менә күбрәк төшеп калган спектакльләр инде. Яшьрәкләр. Чөнки бүгенге тормыш белән чагыштырганда теге вакыттагы тормыш кызыграк, чөнки без аны белмибез. Бу инде спектакльдә бүгенге көн бара. Өйгә кайтсаң шушы тема дәвам итә. Искилекне күрсәтү, иске театрны искә төшерү миңа караса кызыграк. Театр бит инде шуның белән бәйле. Яшьрәкләр ул нәкъ безнең революция хәдә татар авылында барган кызларның утырулары, уен көлкеләре, чуашлар белән дә мөнәсәбәт баранда барса да чагыла. Миңа күп гөргөр инде ул безнең легенда. Менә бүгенге секундда мин яратам мәхәббәт эфем, бию пәри. Мин күбрәк яратам Димәк комедия күп тормыш былай да теге күп халыкның инде хәзер кызганыч теге трагичный теге кешедә төшенкелек, күңел төшенкелек хәзер хөкем сөрә, шуңа күбрәк әйбер, кызыграк әйберләр булсын дип тырышам мин. Шулайдыр, чөнки без беренче тапкыр Чаллыга гастрольләргә килгәч, ул 95-96 еллар иде, Туфан Миңнуллинның Җан Кисәккәем спектакле белән килгән идек. Мин инде мондый, белмим, кабул итүне минем мәңге менә ничә ел узды инде хәтеремдә саклана. Килеп, аралашып, шуннан соң әле шушы спектакль турында әйбәт тулы фикерләр әйтеп, кунакка чакырганыгыз һәм шунда кунак иткәндә театр жанлы. Теге ничек дип әйтергә, театр жанлы гына түгел, милләт пәрвәр шәхес икән. Мин менә шунда 90-нчы елларда ачкан инде Җан Кисәккәем, инде аны хәтерләмисездер сез. Спектаклендә катнашкан бөтен артистларга әле сез бүләкләр дә биргән игез. Ул юклык заманы, талын заманы, кичкә ялгап барган вакытлар менә шундый кичкенә генә бүләкләрдән дә безнең күңелләребез бик күтәрелеп кайтып киткән иде. Бу гомумән шуннан башлангандыр. Закир Шамизин Нурич белән дуслык та сезнең. Мин да студент вакыттан таныштым. Ул өйрәтте инде безне тормышны яратырга, театрны яратырга. Мине бик күп кешеләр утырттым театрга. Бер тапкыр театр карамаган кешеләр белән очрашканым булды. Әйтә торган идем, шаккатып, ничек яшисез сез? Күпме ашап, күпме эчеп, күпме башкача ялды була. Ничек театрсыз яшәп була ул? Менә бик күп кешеләр утыртты мин театрга үзем артымнан. Әле бер театр алып килгән шулай ук Җан Кисәккәем спектаклен безнең ни уйнамады инде, безнең состав, безнең театр уйнамады. Шуннан соң сез артта бер шул делегация белән утырадырыгыз, культура институтының укытучылары, профессорлары белән мине күрдегез. Фәнис, сез нәкә кайчан була Җан Кисәккәем? Радыгыз, мен әйтәм шул көнне. Менә ишеттегезме? Шул көнне алып киләм мин сезгә. Күрсәтәм Җан Кисәккәем менә нинди булырга тиеш дип. Тинчурин театрында бер театрның гастрольләре вакытында шундый сүз яңгыраган иде сездән. Менә Камал театрының иң яратмаган бер нине әйтимме, бер хәләтен. Әйе. Мин Камал театрны бер генә бер яратмыйм. Дүшәмбе көнне эшләми ул Камал театры. Ул көнне минем өчен бер кичкенә генә трагедия. Нишләрмен икән кич? Ул сагат 7-дән башлап, сагат 1:12-гә чаклы, ул вакытта ничек узырга белмим. Чөнки театр юк. Күрә мин инде озын ломкалар башлана. Бу теге дару кабул итәсе урынга уже монда ломкалар. Ничек узырга Шуннан килеп бер чәй эчеп чыгып китсәм дә, беразын күреп исәнәсәм дә миңа җитә. Яшәсен шу театр, гомумән милләт яшәр өчен театр яшәргә тиеш. Театр яшәсә милләт яши. Күрә бу үзе тәрбия бирә торган, үзе тәрбияви, үзе мәгънә арттыра торган, гыйбрәт өчендә карарга була, мәхәббәт өчендә карарга була. Бай хәсрәт килсә дә, шуңа күрә театр ул дава. Менә маска киеп бирибез бит, монда язылган театр дава дип. Шуннан да иң матур сүзләрнең берсе
Сынады театрда ва. Чынлап та Салават Фатхетдиновның театр дава дигән сүзе инде ул крылатый сүз булып әйләнде. Безнең театрның үзенең сайтларында да әле мәгълүматлар буенча шушы даваны кайдан нинди көннәрдә аларга икәнлеген сез кирип карый аласыз, билетларны да сатып аласыз. Бүгенге көндә театр белән эстрада алар нәкъ менә татар театры һәм эстрада үзенә күрә ниндидер бер параллельдә бара. Һәрбер татар театры, татар артисты сәхнәгә чыкканда да ниндине халык күбрәк ярата, ниндине күбрәк үзене китеп җәлеп итә. Ихластан булган һәм үзе кичкенә генә җырны да мини спектакль кебек теге башкарып бирә алган җыр тамашачыларның күңеленә дә тизрәк барып җитә кебек. Килешәсезме бу фикер белән? Әлбәттә. Шигырь укысаң да, театрда уйнасаң да, җырласаң да, аның шушы нәрсә сөйләгәнеңне, нәрсә җырлаганның асылына төшеп, мәгънәсен аңлап яшәмәсәң, сөйләмәсәң, җырламасаң, аның тамашачы аңламыйдыр дип уйлыйм мин. Аңламый гына түгел, синнән дә китми ул, барып та җитми ул. Нитә дә кала. Инде үзен аңлаганны йөрәгең аша гына җибәрәсең, шундук тамашачының йөрәгенә дә барып җитә. Шул артистны тизрәк тапшырылта да. Миңа бер сөенечле әйбер инде, яшьләр үсә, яшьләр теге ничек димәйтем икән, зәвык үзгәрә, татар теле сайгая, кызганыч. Менә мин бер шапкада фәниз. Татар теле өчен бәхәсләшәбез, татар телен саклыйбыз. Ул Шын, bu Tatar телен саклык дигән сүз уже үзе бер мәгънәсезлек. Ничек инде шу үз илеңдә татар телен сакларга кирәк. Ул турда гомумән мәсьәлә сорауларга тиеш түгел. Ул без инде менә без кулларыбыз белән шулай әйтәбез, менә замана үзгәрә дип, без инде белмим, татарның беренче әйтик, татар теленең кадере Камал театрында Гомумән театрда. Мин қолымнан келсе, құдіретлеріме келсе, әрбір нейде район үзәгінде дәулет театры жасар едім. Чөнки театрсыз білмеймін. Чөнки театрда ол дұрыс информация. Телевизор битінде ол. Нәрсе ол телевизор? Анда ул фатирдагы асылынып торган нинде күз. Аны нинде бір достым атыдыр, яшик диле обмана. Алданып отыра. Алданып отыра торган бір тартма инде. Театр ул яшәтә. Анда бит әле син барып шундагы кешеләрне күрәсең, аларны танышасың. Шул ук читтән килгән, төбәктән килгән кешеләр татар телен ишетәләр тамашачылар арасында. Артистлар белән булган зал белән сәхнә арасындагы җипләр ул берничек тә экран аша чыга алмый. Берничек тә без экран аша достучаться теге пьяла аша шакылдата алмыйбыз. Сәхнә белән залда ул үзеннән үзе бара, үзеннән үзе шул, әгәр дә сез әйткәнчә төбенә төшеп аңлап әйтәсең икән, тизрәк барып җитә. Тегендә ул экранга эләгеп кала. Яшь артистлар килсә, театрга алар өчен сөйнәм, куанам. Ну инде өлкән артистлар өчен борчылам, булар да картая бит. Дип шуңа күрә инде эш пошкан җирләр дә бар. Куанган орда бик күп театр буенча. Ну шул белән кызыктыр инде бәлки. Шулайдыр, шуңа күрә дә безнең өлкән буын артистларга, гомумән театрга күп өлеш керткән шәхесләргә безнең бәйрәмдә, театр бәйрәмендә Салават Фатхетдиновтан махсус акчалата премияларда биреп барылу шуның белән дә бәйледер инде. Синең үзеңнең шушы борчуларыңны өлкән артистларга, гомумән театр сәнгатендә яшәгән кешеләргә ничек тә булса ярдәм итү йөзенә чыга. Бу инде әлбәттә Шамизновка булган хөрмәт. Мин ни өчен ул кешене хөрмәтәм? Мин белгән танышларым арасында, якыннарым арасында бердән бер кеше үзе өчен түгел, театр дип, театр артисты дип яшәгән кеше иде ул. Гәрә урынжымакта булсын, безгә бик күп тәрбия биреп калдырды ул кеше. Ул театрга мәхәббәт уяту, белмим, урынжымакта булсын. Амин. Дәвам итәргә инде аның әйткән сүзләрен, аның эшләрен дәвам итәргә, бик күп фестивальләрне оештырып җибәреп, бик күп традицияларны кертеп бит инде ул театрга да, һәм гомумән Татарстан Республикасында сәнгать өлкәсендә. Безнең тамашачыларга шушындый вазгыятьтә нинди теләкләр теләр идегез, Салават әфәнде? Менә мин иманым камил, менә хәзер безне тыңлап утыручы кешеләр арасында валлаһи дип әйтәм,
барыбер да бер тапкырда Камал театрына килмәгән кеше булырга тиеш. Берәүме, икәүме, 100ме белмим. Менә бу нине бу ялгышлыкны төзәтергә тиз арада. Дүшәмбе көнне эшли алмыйсыз бу берне. Калган көнне килеп театр аның барына карарга кирәк. Шагыштыру өчен генә булса да. Мин ике составында карап барам. Чөнки ике аларны ничек дип әйтим икән? Ике спектакль, ике характер, ике атмосфера. Ике атмосферада мин сезгә бер шир телим. Яктырык. Менә шушы Камал театрына булган мәхәббәт ул мәңгелек ширгә әйләнсен. Театрсыз яши алмаслык дәрәҗәгә җитә алсагыз, демәк сез чын татар. Рәхмәт. Рәхмәт. Менә шушындый чын татар булар өчен сезгә рецепты булды. Моны тормышка гына ашырга кирәк. Килгәнегез өчен концерт алдыннан студияда булганыгыз өчен шиксез рәхмәтләребезне әйтәбез. Безнең яңа елда бар бит әле. Алла берсә. Мин менә Камал театры миңа изән җыештыручымы, буфетчицамы, гади яшь бер артистмы, өлкәнме, миңа җитәкчеләрме кем шалтыратса да, мин Камал театры өчен теге килеп ярдәм итәргә һәр вакыт тәризә. Без аны беләбез. Бу минем мәхәббәтем, бу Камал театры яши алмыйм мин. Һәм әйтәмеш, менә шушындый дәрәҗәгә җитегез. Әле мин үзем генә түгел, безнең Рөстәм Маликов бар, менә шундай бер кеше. Без инде уйладык анда. Минем сымак бер ширле, без икәү хәзер. Истәлек тактасы язып куячакбыз. Монда Салават Фатхетдинов утырды, монда Рөстәм Маликовның һәр бер көнне, һәр бер шушы 7дә пәрдә ачылганда ала торган урыннары дип. Ул урыннар бушамасын, озын-озак шунда сезне күрергә язсын, сезнең шат елмаюыгызны мин җырлый башлаганда булай битегезне уялып тотадырыгызмы, соң көлеп тотадырыгызмы, соң мин ике нота арасында адашып җиргәнгә әйтәм гарләнәм икән. Юк, инде син аны бит махсус ясыйсың кай вакытта теге. Ну, махсус дип мин аны шулай җиткезәм инде, чынлыкта мин җырлый белмим. Дөресен әйткәндә. Аю баскан. Не шу син җырлый белмәүең белән матурлыйсың ул спектакльдә. Теге бер әйткән бит. Мин татар эстрадасының үсешенә зур өлеш керттем. Чөнки мин җырламыйм дигән. Шунысымак бик матур спектакль. Инде сез хәтта сез бит инде балачага түгел, сез яшьләр түгел. Тиздән 60-ка чыгабыз. Ләкин шушы образны, шу балачага ролен авылда туып үскән балачага ролен сез бирә аласыз тамашачыга. Шуңа ышанып утырабыз, сезгә шу 20-25 яшьлек авыл балалары икән дип. Бу өчен артистның хәрәкәте шулай булырга тиеш. Мин сезгә рәхмәтлемен. Рәхмәт киресенчә. Рәхмәт, Салават. Күрешү урыны театр булсын. Күрешик шунда. Менә мине күрәсе килгән кайсы бер акыллы кешеләр, алар җыйтуларга 15 минут калгач, шунда служебный хатка килеп басалар да, шунда көтеп торалар. Или минем чыккан көтеп торалар. Чөнки башка җирдә электр Дүшәмбедән башка мине шунда тотып була. Иштегезме, хөрмәтле тамашачылар? Әгәр дә инде театрда ва чын татар буласыгыз килсә, дәваланасыгыз килсә, һәм Салават Фатхетдиновтан нәрсәдер очрашып сорыйсыгыз, әйтәсегез булса, кайчан, нинди җирдә, кайсы вакытта тотачагын без инде ачып бирдек. Рәхмәт килүегезгә, рәхмәт. Иҗади уңышлар, концертыгыз әйбәт кенә узсын. Шушындый акыллы, тәртипле, фикерле уллары белән без, әлбәттә, милләтебез бөек. Безнең мондый шәхесләребез булуыбыз бүтән халыклар алдында да бер баскычка югары куя. Мин шуңа күрә сезгә дә чын күңелдән исәнлек, саулык телим. Амин, амин, амин. Әгәр дә исәнлек, саулык булса, аның калганнары барса да сезнең кулыгыздан да килә, талантыгыз да бар. Без милләтебез белән сезнең концертларга җөргәчәкбез. Шулай ук Алла бирсә, Алла бирсә. Булды? Булды, рәхмәт. Саулашабыз. Без инде очрашуларны дәвам итәчәкбез. Студиябызда безнең тагы кунагыбыз көтеп тора. Инде ул 1-2 тапкыр кирип чыкты. Тыңгысызлана. Мин әйтеп китәргә тиешмен. Әле генә студияга кушылган тамашачыларыбызга без 22 декабрь театрның туган көнен бәйрәм итәбез. Шулай ук без премьералар белән таныштырабыз. 24 декабрьдә кече сәхнәдә безнең балалар өчен яңа ел шырша кияте башланып китә. Салават әфәнде, шырша киятенә дә сезне гаиләгез белән монда тагы оныклар белән килерсез дип чакырып калабыз.
Менә бер көтү бер спектакль карарга, бер тамаша залы сезгә генә булырга мөмкин. Сезне дә чакырам, хөрмәтле тамашачылар. Шулай ук безнең февраль аенда Чаллы гастрольләрдә. Син кем дип әйтә яздың? Танымадым, бай буларсың, син Чаллыдан түгелме? Юк, Кукмарадан. Кукмара җегете, Кукмара итекләре. Кукмарага гастрольләребез әле бу арада юк, ләкин Чаллыда булачак. Инде сез танығансыздыр. Җылмаеп утыра торган бу җегетебезне. Бу безнең блогерыбыз. Кызык-мызык аккаунты астында инде 200 меңнән 200 юк, 180-га җитә торган. Ну, Язылучылары барлык соцсетьләрен санасаң, еш кына минем шигырьләремне дә бигрәк тә ышанма дигән шигырьне билгеләп куя торган 9 майда мин көтәм инде кайчан кызык-мызык сәхифәсендә ышанма шигыре чыгар дип инде. Ниһаять ул үзе монда килде. Исәнмесез. Исәнмесез ди, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сез спектакль карап чыктыгыз. Шулай бит, диме? Мин кирип җитә алмадым, хатыным кирде. Мин бала белән калдым. Хатыным карап чыкты. Гүзәл сөйләгән буенча, аның эмоциялары тышка ташып чыккан иде, ул бик шаткан иде. Балага ничә яшь, исеме ничек? Балага яшь ярым, улыбызга Илдан. Илназович Илдан. Илдан Илназович. Илдан Илназович була инде. Инде ул алайса рәхәтләндереп сөйләшә инде, цел спектакль инде сезнең иде. Булдыра. Әкренге өйрәтәбез инде. Гөлназны мин бик яхшы беләм, шулай ук Мин бүген 12-дән бирле утырам инде, шуңа күрә мин тегенди мондый сүзләр сөйли башласам, сораулар бирә башласам аптырамассың инде Илназиме. Булай дип күрсәтермен мин сиңа, ярамый бу сырада. Күрсәтмә, алып китерсең. Гүзәл белән сезнең икегезне Яшь йөрәкләр спектаклендә күргән идем мин, ялгышмасам беренче. Үзегезнең беренче караган Камал театрында караган спектаклегез, синең үзеңнең һәм Гүзәл белән икегезнең алып килгән аны свиданиягә чакырган спектаклең нинди хәтерлисеңме, яшь чакларга кайтырга? Үземнең шәхсән иң беренче караган спектаклем ул, исемен хәтерләмим. Хәтерлим елын, 2011 ел, бу инде беренче елын студент булып Казанга килгән вакытлар. Һәм без ул вакытта монда Татарстан урамында бергә егетләр белән торалар идек, дус егетләр белән, һәм 3 егет ялгышмасам җыелышып, менә хәтерлим Камал театрына килгәнне, кызганычка каршы хәтерләмим нинди спектакль икәнне. Тик мин хәтерлим ничек әзерләнгәнне, без авыл егетләре инде гел ияләнгән, теге урамча киенеп йөргәндә, джинслар киенеп итеп, театрга килгәндә беләбез, ничектер культурны киенергә кирәк. Һәм без аны каян белгәнне дә белмим, теге егетләр миннән олорак иде инде, бәлки алар әйткәндер. Хәтерлим ничектер менә киемнәр эзләгәннәр ул вакытта Казанда теге урнашып та бетмәгән җүнәп, костюм чалбарлар да юк дигәндәй, выпускнойда кигән костюм чалбарлар авылда бөтенесе, кемнәндер сорап, күлмәк сорап, кемнәндер чалбар сорап, менә шулай киенеп килгәнне, ансы истә калган, менә кызганычка каршы театр гына истә калмаган. 18 яшь вакыт. Кешеләрдән шулай менә теге хәзер сөйләргә әллә ничек инде, нишәтәсен тормыш шундый булган инде. Авылдан килгән балалар әле андый нәрсәгә әзер түгел, әйтәм бит, гел ияләнгән, җиңелчә генә җайлы гына киенеп бергә. Инде менә ул ничектер безнең ул вакыттан ук башка сеңгән, театр ул шундый мәдәният өлкәсенә килгәндә инде, аеруча ничектер кыяфәткә игътибар итәргә кирәк. Мин аны хәтерлим, без студент чакта 90-нчы елларда авылга гастрольгә чыгып киткән һәм квартирага керәдер идек без торырга, студентлар инде кич белән спектакль куябыз һәм квартира хуҗалары кич белән спектакльгә барырга иртә таңнан әзерләнә башлыйлар. Без дә шулай әзерләнәк. Күлмәкләрен ала, ул баласы бар аның, баласына тегесен киертеп карыймынсын. Әле кич җитмәгән, булар иртәнге ашны ашагач обед ашаман, булар инде әзерләнә башладылар. Миңа ничектер менә урысча әйтеп әйткәндә трогательно да иде ул. Уңайсыз да иде, что без менә спектакль куеп, аларны чакырып, ниндидер мәшәкать тудырабыз аларга дип. Ул бит театрга барып ял итеп кайтырга тиеш бер караганда, алар юк, менә чын-чынлап әзерләнәләр. Чын-чынлап теге ничектер рәвешен китергә димме соң инде шунда. Сезгә булган хөрмәтне күрсәтәйме? Шулайдыр инде, җаваплы карыйлар. Сез үзегезгә шундый халык арасында шундый хөрмәт яулагансыз. Марсель Хакимулла Сәлимҗанов әйтәдер, менә Ригада, Прибалтикада без бик еш гына гастрольләрдә булабыз. Анда тамашачылар ди, авыллардан ди махсус автобуслар белән киләләр ди. Автобуста ди шундый
тотына торган ниләр бар бит инде. Һәрберсендә шунда вешалкада киемнәре тора ди. Автобус стоянкага килеп туктагач, авыл халкы шул килгән ниләр инде латышлар киемнәрен алыштыралар, галушларын, щущинкаларын салып, ботинкаларын кияләр ди. Автобуста мотор киенеп шулай спектакльгә төшеп китәләр ди. Без ничектер менә сездә булган ул ниндидер шундый Европа культурасы. Без инде ак яулыклы әбиләр күрсәк, шундый кәләпүшле бабайлар күрсәк, безгә җылы була. Ул бит чынлап та дөрес әйтәсең, теге киемне карап, нинди тамашачы килгән аңлыйсың. Зауклы тамашачымы, гадирәк тамашачымы, яисә җитәкче урыннарда эшли торган тамашачыга уйлыйбызмы без? Хәтта район белән районда аерыла. Мин монда сине интервьюга чакырдым, үзем сөйләп утырам. Әле тагын Гүзәл турында сораган беренче театрга бардык. Свидание булдымы сезнең? Гүзәл белән дәген иң беренче барганы ялгышмасам, Миркәй белән Айсу булдымы, Мәхәббәт ФМ булдымы? Вот ансында төгәлгән хәтерләмим, чөнки мин гомумән Миркәй белән Айсу театр Айсу бит әйме? Спектакленә бик теге яратып алдым мин аны беренче карауда, һәм инде аннан соң тагын 2-3 тапкыр килдем аны карарга. Уже Гүзәл белән килгәнсез. Гүзәл белән. Башка кыз белән. Юк, Гүзәл белән. Только Гүзәл белән генә. Һәм менә ул театрны мин спектакльне театр дип әйтәм гел ялышып, ул спектакльне мин ничә тапкыр карасам дагын, һаман дагын шундый моментлары була. Мин үземнән үзе күз яшьләре бәреп чыга. Мин беләм хәзер менә шундый сцена булачак, шундый барыбер тота алмыйсың теге үзеңне, ничектер жәлләтә, шундый ситуациялар теге бу бит инде безнең элеккеге артистлар уйнаганын да белеп торасың бит инде. Әлбәттә, артистлар уйнаганын да белеп торасың. Һәм теге ул бит инде күбесенчә менә элек чыннан дагын шундый тарихлар ул дөрескә дә туры килә. Бәлки шуңа күрә дәген мин инде теге кинолар карасам дагын шундый тарихка нигезләнеп төшерелгән киноларны шундый әйберләрне карарга күбрәк яратам. Һәм инде монда теге безнең милләтебезнең элеккеге тормышын, борынгы заманны, безнең әби бабаларның тормышын чагылдырган булгач та ничектер мин шушы актерлар белән бергә аны үз башымнан кичергән шикелле инде теге. Аларның уй хисләрен, уй кичерешләрен һәм инде бу аңлатадыр шулай ук актерларның шунда профессиональ дәрәҗәдә кешенең йөрәгенә үтеп керлек итеп шушы уй кичерешләрен тапшыра белүен дәген. Дания апа менә шулай ук сөйләп утырган иде сиңа хәтле булган. Хөрмәтле тамашачыларга да әйтеп китим инде, күрә алмый калганнар. Безнең бүген студияда Илдар Хайруллин булды, Дания Нуруллина булды, әле генә Наилә Гараева булып чыгып китте һәм җырчылардан Салават Фатихетдиновлар булды. Менә шулар Дания апа сөйләп утырган иде Миркәй белән Айсулуда. Мин ди жата сәхнәләрне тырмый җылыйдыр Миркәйне дип. Мин аны бит ышанып эшлидерим дип, ышанып уйныйдырым ди. Һәм әле генә Салават та әйтте, сез уйнаган әйбернең ди төбенә төшеп, мәгънәсен белеп уйныйсыз. Шуңа күрә ул тизрәк менә сезнең кебек күңелгә үтеп керәдер дип уйлыйм инде. Мин аннары шунысына да сокланам. Мәсәлән, мин Алмаз Гараев белән бергә волейбол уйныйбыз инде. Мин аны беләм, ул нинди тормышта менә. Һәм монда ул киләсең карарга спектакльгә, ул бөтенләй менә шул хәтле рольгә керә. Аны Алмаз дип, мин әгәр дә аны белмәсәм, мин аны гел шундый гына дип уйларым. Теге шул хәтле рольгә кереп, һәм мин теге шәхсән аны гына белгәнлектән әйтәм инде. Һәм бүтән артистлардагы нәкъ шундыйдыр дип ышанып әйтә алмыйм, бүтән актерлардагы. Шулай рольгә кереп, үзенең эшен тиешенчә, бүтән үзенең энергиясен биреп, бүтән үзенең эмоцияларын чыгарып, тиешенчә эшләрен үтиләр ди. Илназ, без театр турында күп сөйләштек, синең турында да бер ике сорау. Син бит инде блогер дидек инде, син шуның белән блогерлык белән кеше булып йөрим инде. Тамак куйдырасың. Кеше булып кына түгел, син бит әле барасың, ниндидер семинарларда катнашасың, мастер-класслар уздырасың. Шулай ук безнең аккаунтларны да күзәтеп барасыңдыр. Но миңа соңгы арада комментарийлар язмыйсың, йөрәкләргә басмый башладың әле. Соңгы арада вакыт бик җитеп бетми инде хәзер. Хәзер бала булгач мин теге Instagram аккаунт минем икенче планга калды. Күбрәк вакытны инде сарыф итәргә тырышам улыма, чөнки аиләгә. Әлбәттә, Instagram белән генә теге ул дөньяда гына, ул икенче дөнья шикелле, анда гына яшәп булмый. Инде реаль тормыш улдым икенче, шуңа күрә хәзер күбрәк вакытны сарыф итәм. Яшь ярамлык, бик дөрес эшлисең. Ләкин менә элегрәк күзәтеп барган вакытта безнең социаль челтәрләрне син шулай күзәтеп баргансыңдыр. Нәрсә җитмидер, нәрсә сиңа барып ирешмидер. Ниндидер, менә булай итәргә, тегеләй итәргә дип уйлаган фикерләрең. Мин күреп торам инде сезнең
актив эш алып барыла. Барлык социаль челтәрләрдә, Инстаграмда гына түгел, шулай ук ВКонтактеда дагы чыккалый. Сезнең сәхифәнең реклама буларак инде афишалар. Нәрсә җитми дип күбрәк бүгенге көндә инде язылучылар килә шәхси кешегә, личный брендка, менә Камал театры аккаунтына түгел, ә инде мин шәхсән шулай дип уйлыйм. Әгәр да күбрәк театрның актерлары күрсәтелсә, театр тормышы эштән күрсәтелсә, бу минем уйлавымча яңа аудиторияны кызыктырырга, яңа кешеләрне кызыктырырга әйбәтрәк булыр. Һәм инде һәрбер театрда эшләүче актер дагын үзләренең шәхси социаль челтәрләрен теге бик популярлаштырып алып барсалар, ул ничек менә популярлаштырып? Менә минем кулымда Instagram хәзер. Менә мин ничек лайфхак синнән безнең өчен, менә минем өчен нишли алам мин менә хәзер? Күбрәк сторислар төшергә инде, сторис форматы хәзер күбрәк карала. Лентаны булай карап утырганчы, хәзер бит чөнки менә мин сторис төшерәм. Без сторисдан Илназдан сезгә Кайнар сәлам. Кайнар сәлам. Шулай монда тур эфир, бөтен җирдә тур эфир. Тагы мин нәрсә әйтә алам соң менә тамашачыларны кызыксындырыр өчен менә бәйрәм белән котлы. Бәйрәм белән. Бүген сүз уңаеннан энергетиклар көне. Мин профессия буенча үзем энергетик. Шуңа күрә бу мине дә бәйрәм белән котлый аласың мәсәлән. Димәк, кара, минем уже бетте, бәйрәм белән котларга сыймады. Мин хәзер икенче анда басып торырга кирәк, зарык итеп басып торсаң. Шулаймы? Әлбәттә. Кулыңны алмыйча басып торсаң, ул бер әйләнеп чыга 15 секунд. Әлеге сторизның давамын кулыңны алмыйча басып торып, менә Илназны мин тәбрик итәм. Энергетиклар көне белән. Эшә торган энергетик түгел, электричество энергетика. Нансы да бар икән әле. Алайса күп кешеләр шулай шаярта. Менә күрдеңме, уже икенче кругка китә. Шуннан бу популярлаштырамы, мине кеше арап бетмиме? Моны карап берсенә берсе. Кызыкларак итеп төшерсәң, армастыр дип уйлыйм. Менә шул репетициялар вакытында миңа мәсәлән бик кызык, ничек сезнең репетициялар була, күпме вакыт әзерләнәсез, ничек сез текстларны өйрәнәсез. Менә шул гади тамашачыга шушы кухняны дип әйтсәм ямсыз булмыймы ул? Юк, ул кухняны эштән өйрәнү, эштән белү кызыклы булыр иде. Алайса монда килеп утырдың, күрдең, мотор шәп, ә бит шушы мотор шәп килеп чыксын өчен, анда бит ничә айлар, күпме вакытлар буе әзерләнү, менә шушы кухняны күрсәтү, минем уйлавымча шулай ук. Илназ, кешегә ашау кызыгракмы, или шул ашка ит җуып салу кызыгракмы? Төрле кеше бар. Төрлечә, әлбәттә төрле кеше бар. Әгәр дә бөтен серләрен дә ачып бетергәч, ул бит уже менә син Алмаз Гараевны баскетбол уйнаганда күрәсең сәхнәдә, әгәр аны бу баскетбол уйнап җиргән инде дип, аның ни бетмиме соң бераз теге серләргә. Мин шуңа күрә әйттем, киресенчә аны дөм икенче яктан ачтым. Менә шәхсән минем өчен дөм икенче яктан ачылды ул менә Алмаз. Тормышта бер төрле, монда шундый рольгә кереп, 100% уже шул рольдә уйный торган көчле актер дип әйтик аны. Алмаз Гараев башкаруында шунбай ролендә күрә алачаксыз. Ул 24 декабрьдә кеше сәхнәдә безнең булачак. Премьералар башлана көнгә 2 тапкыр. Сезне барыгызны да чакырабыз. Мин сине билгеләдем. Моның бит әле шундый да бар име? Әлбәттә, аны мин үземә куям. Тагы моны ничек менә сикерә торган итеп куйдым инде мин. Тагы моны ничек нит алам? Кешегә җәлеп итәрлек итеп нинди нит алам? Берәр текст язсаң була инде. Мәсәлән, нәрсә турында без сөйләшәбез, мәсәлән, кайбер кеше бит, хәзер яра эштә утырмыйдыр инде, хәзерге вакытта. Буларга мөмкин шулай, кайбер кеше эштә утырадыр. Менә мәсәлән, мин көндез кертәм сәгатендә, ул эштә утыра, ул тавыш белән карый алмый. Һәм шул вакытта теге текст белән куйсаң, эффектив була инде. Кишләрегез күңелле булсын. Кызык-мызыктан сәлам дип язып куй. Кызык-мызыктан сәлам. Син бик төшерми башладың бит сторислар, башта күп төшерәдер инде. Фәниз абый. Булмый бит. Монда сторис белән генә. Тормыш бармы дисеңме? Үзең әйтмешли. Приоритетлар үзгәреп тора. Кишләрегез күңелле, уссын безнең белән. Булай язсаң буламы? Әлбәттә. Камал театрында билгеләп куй. Хөрмәтле тамашачылар, кемнәр тур эфирда утыра? Минем аккаунтка кирип әлеге лайклар куйгыз диген. Юк, монда лайклар куелмый буга инде. Реакциялар җибәрә алалар. Реакциялар җибәр. Ул реакциялар, кстати, берәр ничек
Аның файдасы бармы соң лентада сине чыгарыр? Кемдер әйтә, реакция күбрәк булгач, ул сторис теге алданрак килеп чыга дип инде. Мәсәлән, мин бит 500 кешегә язылган, һәм минем 500 кешенең дә сторисын карап, берничә карап бетерә алмыйм аны. Кемнең инде менә шушы сторисына җаваплары күбрәк килә, реакциялар күбрәк килә, һәм инде Instagramның алгоритмнары шулай дип әйтәләр, ул сторисларны алгарак чыгарып куя. Дип әйтәләр инде, дөрес булса. Синең сторисыңны көнгә ничә кеше карый? Төрлечә. Ким дигәндә иң әзе 3000-гә төшкәне бар. Ул менә иң күбе 27 дирәсе. Иң әзе кайсы вакытта төшә? Хәзер бит Instagramда бик каты авторский право буенча нитә башладылар инде, авторлык хокукы буенча. Һәм мин мәсәлән 3-4 ел элек керткән видеоларга дагын, әгәр дә берәр авторлык хокукы миндә булмаган җыр кулланганмын икән, ул видеоны блокировать итәләр һәм мине ничектер теге банга тыгып куя инде Instagram. Һәм ничектер шикләнгән кешеләр арасында гына мине күрсәтелә һәм менә шул вакытта 3000 рәхәтле төшеп бетергән мөмкин. Кызганычка каршы. Җырлар кую. Ну хәзер күбесенчә инде Instagram үзе нитә башлады. Җырларны анда Reels дигән приложение чыкты, инде кушымта чыкты. Һәм шунда инде анда авторлык хокукыбыз мичә син анда булган теләсә кайсы җырны куллана аласың. Ә без инде элеккедән бит анда әйберләр юк иде. Лентага кертәдер җырлар куеп. Хәтта менә кайбер кешеләрнең берничә ел элек керткән сторисларын да каяндыр чыгарып блокировать итеп, шундый банга тыгып куйган случайлар да булды. Блогер, Радус блогер билгәп керткән иде шулай. Шундый случайлар да була. Рәхмәт, Илназ. Reelslар чырмына, Reelslар хәзер бик әйбәт тема. Берәр кызыклы мәсәлән переходлар белән. Синең бит инде мәсәлән хәзер утырасың костюмнан шулай. И хоп, анда бер движение ясадың. Шәрә калдым. Юк, шәрә түгел. Образ. Шәрә калсаң, черный списокка тыгыласың, блокировать итәләр. Ярамый. Шуңа күрә монда шәрә имеется в виду инде костюм шалбарсыз. Ну, гәүрәтләр капланган инде. Образ, берәр образ. Хоп, былай колың белән селкеттең, или камераны каплап алдың, аласың, и син уже бүтән образда. Шундый, ну, переход дип атала инде ул. Видео күчә бүтән нигә. Һәм әлбәттә инде анда музыка булырга тиеш. Музыка мәсәлән, музыка бара, плавно гына, әкрен генә бара, хоп, и икенче төрле музыка китә, һәм монда переход син уже икенче төрле. Шулай. Андый видеолар тоже бик күп караулар җыя. Так, Илназдан күрәсезме, хөрмәтле тамашачылар, театр турында сөйли башладык. Һәм блог турында киттек дигән. Чөнки бу нәрсәдән китте, татар театр аккаунтларында безнең нәрсә җитешми дигән. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк дигән мәслихәттән чыгып сөйләндек. Күбрәк менә шул әйтәм бит, теге шәхес буларак алып барылса, кызыграк була инде. Менә анда мин аңлыйм, теге ниндидер администраторга түләнә хезмәт хакы һәм ул алып бара. Менә шул администратор үзен дә күрсәтеп, анда ничектер шәхес шикелле алып барса, ну бәлки ул сезнең форматка туры килеп бетмидер инде. Үзегезнең теге шикләүләр бардыр. Бар. Шул ук мәсәлән ул теге бу театрга гына кагылмый, бизнес өлкәсендә дә күп кешеләр шулай эшли башлады. Теге үзләренең шәхес буларак күрсәтеп, ну күрәсең, театрдан да күп кеше эшли бит, анда 100 кеше эшли, анда бер генә кешене бит күрсәтеп тоже. Илназ. Менә Reels'лар чыгыгыз күп итеп шулай командагыз белән хоп басасыз даган. Атыртып биеп. Илшат менә мыегына һәм сакалына чорнап куйды команда белән эшләргә. Минем соңгы соравым 18 яшьлек Илназ һәм сиңа ничә яшь? 28 тулды менә 2 көн элек. Ярар, 30 яшь дигәндә. Бүген что ли? 2 көн элек иде. 2 көн котлыйм, брат. Синең күңелдән туган көнең белән котлыйм, безнең шундый аерылгысыз дустым бул, яме. Шундый синең биргән бөтен мәгълүматларың миңа бик файдалы. Менә хәзер 18 яшьлек вакытына кайтсаң, нәрсә бер җөмлә белән әйтер идең син 18 яшьлек Илназга спектакль карарга килеп утырган кеше шалбары, иптәшенең костюмы кигән Илназга нәрсә дип әйтер идең? Нәрсә дип әйтер идем, белмим дә инде. Дурак дип әйтер идем, наверное. Шундый дипме? Юк, шуны ник килдем дип түгел. Мин анда шундый эмоциялар белән киттем. Әгәр дә мин теге ник килдем дигән уй фикерләр белән киткән булсам, мин бүтән әйләнеп кайтмаган да булыр идем инде. Ул вакыттан бирле менә канча еллар үтте. Дөрес, юлдан барасың. Юк, менә мин именно менә шул хәтта теге үземнең киемне киеп килергә дигән мөмкинлек булмаган өчен шундый сүзләр әйтердем үземә. Юк, алай әйтмә. Мин бик горурланам, сокланам синең эшеңгә, гаиләңгә, тормыш иптәшең Гүзәлгә бик күп сәламнәр җиткезегез. Шушылай бәлки карап утырадыр әле. Бәлки шулайдыр. Сәлам. Ул безнең мисс тракторчы да бит әле.
Мисс баскетболчы һәм мисс Урман, гомумән син бөтен миссларны җыйган кызны җыеп үзең мистерга әйләндең. Шушы мистерлык вазифасында безнең театрның аерылгысыз дусты булып озак ярдәмләшеп яшәргә насыйп итсен. Шулай ук синнән комментарийлар һәм репост көтеп калам минем аккаунтта. Рәхмәт. Инде чын күңелдән сезне шулай котлыйм бәйрәмегез белән, театр көне белән. Тамашачыларны да яңа ел белән. Тамашачыларны да әлбәттә ягънашып килеш яңа еллар белән. Сезнең инде беркайчан дагы тамашачыларыгыз кимемәсен, шушы шикләүләр кертелүгә карамастан, алда әле нәрсә буласын белмисез, нәрсә буласын белмибез, нәрсә булуга карамастан инде тамашачыларыгыз кимемәсен. Гел үсештә булыгыз, гел эзләнүдә булыгыз. Һәр вакыт сезнең алда куелган максатларны тормышка ашырыгыз. Һәм тамашачыларга да шундый ук теләкләр, бәйрәмнәр белән барыгызда. Рәхмәт. Исән сау. Сине алкышлар белән озатабыз. Әле бу соңгы очрашуыбыз булмас, киләсе очрашуларда да очрашырга язсын. Авырма, үзеңне саклай яме. Пока, пока, брат. Кадерле тамашачылар, хөрмәтле театр сөюче дуслар, шулай итеп без Илназны кызык-мызык сәхифәсен озатып җибәрдек. Ул безгә накыллар булгый. Миңа лайклар, комментарийлар язырга һәм инде репост ясарга вәгъдә итте. Карап карарбыз, сүзендә тора торган җегет микән. Без сезнең белән берничә мизгелдән музыкаль тәнәфескә тукталачакбыз. Һәм инде сезнең алдыгызда Ирек Кашапов башкаруында җыр ишетерсез. Фортепиано артында баш дирижерыбыз Галискар Камал исемендә Татар дәүләт академия театрының оркестр җитәкчесе Данияр Мунирович Соколов. Карап калам, сине ерактан үтеп киткәндә, оныта алмыйм, бәгърем оныта алмыйм, күңелем төшеми синнән бүтәнегә, оныта алмыйм, бәгърем оныта алмыйм, күңелем төшеми синнән бүтәнегә. Сезнең яктан искән җилләр белән килер сыман миңа бер хәбәр, бергә булган чакның минутларын ник сагынам икән
Моңлы кышылар сайрый, гүл бакчада яшел тирәктә. Син дә минем сөйгән җырым булып, сакланырсың мәңге йөрәктә. Син дә минем сөйгән җырым булып, сакланырсың мәңге йөрәктә. Да? Юк. Молодых композиторов. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, театр сөюче дусларыбыз. Без тур эфирларыбызны дәвам итәбез. Һәм инде янәшәдә минем кунагым Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының оркестры җитәкчесе, баш дирижер Данияр Соколов. Данияр Мөнирович өчен бу ел бик катлаулы ел булды дисәм дә, арттыру булмас, чөнки ул безнең август айында Сәйдәшстанга сәяхәт белән башланып китте. Без бик композиторыбызның Салих Сәйдәшевнең әсәрләрен һәм Рөстәм Яхинның 110 еллыгына багышлаган концерт программасы әзерләгән идек. Шуны күрсәтергә тиеш, кызганыч, яңгыр булу сәбәпле безнең оркестр Сәйдәш аланында тулы форматында чыгып утырып уйный алмады. Аның каравы ул безнең сезонда зур залда башкарылды. Рөстәм Яхинның романсларын уйнадылар. Һәм инде менә тагы озакламый берничә көннән кеше сәхнәдә мин инде башта ук әйтеп киткән идем, шулай Данияр җитәкчелегендәге проект Малай бүре һәм Шомбай әкияте старт алачак. Менә әлеге проектлар турында тулырак безгә сөйләгез әле.
Қоян барлыққа келді ол, малай бүре, һәм шымбай, нәрсә этәргеч бирде сезгә, аны куярга, һәм эшләргә. Яра, я позволю себе ответить на русском, потому что я пока еще не совсем уверенно владею татарским языком. Но мы с удовольствием послушаем. Но мы движемся в этом мы направлении. учимся уже, есть у нас продвижение. Да, проектов на самом деле было очень-очень много, и я очень рад, что они все воплощаются, что в театре нас хорошо очень принимают, у нас все вот эти наши нововведения, так скажем, которые являются продолжением, собственно говоря, богатейших традиций музыки в театре, и вот в том числе, о чем вот вы сказали, и проект «Театр и музыка», он был вот Яхин, что вошел в репертуар, это концерт-спектакль. Дальше мы работаем над программой, посвященной Муса Джалилю, посвященной Еникею. Вообще мы затронем всех. Муса Джалилю, это в чем выражается основа какая, что взяли литературные произведения? На самом деле очень много композиторов в Республике Татарстан затрагивало тему стихов и войны, и тему самого поэта Муса Джалиля. И мы решили собрать самые лучшие произведения музыкальные, и которые и современные, и классические. И вот сейчас мы всех секретов сейчас прям раскрывать не будем, но скоро мы, такая интрига, скоро мы все это презентуем, и Алла Берса в марте у нас будет эта премьера. Но совсем через 2 дня у нас состоится новогодняя музыкальная сказка, потрясающе веселая, интересная, очень веселая, интерактивная. А музыка какой-то начинается от ковбойских тем, заканчивается. Музыка абсолютно разнообразная, она и естественно очень много татарской музыки и современной музыки, потому что на сегодняшний день дети и молодые люди реагируют на всю музыку, а тут мы просто позволили себе... А из ТикТока есть там музыка? Из ТикТока? Да, которые популярны в ТикТоке. Есть, да? Есть? Нет, я спрашиваю. Из ТикТока. Думаю, что наша задача вообще сделать популярную музыку, классическую, национальную, татарскую, чтобы она была в ТикТоке в конце уже концов. Ой, молодец, да, мы будем стараться. Ну, конечно, мы не обошли стороной самых популярных мелодий, которые сейчас в тренде и в ТикТоке в том числе, потому что все-таки какие-то мелодии должны быть узнаваемые, и они играют в спектакле. Как бы у нас есть такие персонажи, которые без тиктоковой музыки, они в принципе не обойдутся и не обошлись, поэтому мы все это используем. Поэтому приходите, будет очень интересно. Мы всех вас приглашаем. Приглашаем. Начинается у нас спектакль с 24 декабря. И даже мы этот спектакль везем, этот Набережные Челны. Да. Набережные Челны. Данияр, какие планы у вас? Мои планы... Кроме Муса Джалиля. Ну, наши планы... Вот здесь написано, а также пускай расскажет о планах на Новый год. Давай, где ты будешь встречать Новый год? Хотя бы это. С кем? Я как-то... С кем в театре? Я на самом деле, когда... Или в кругу семьи, друзей. Спартавку, а чем будем встречать, похоже. На самом деле, я когда пришел работать, не работать, неправильное слово, служить в театр. Служить народу. Служить народу. Очень стало трудно отделять личную жизнь от того, что происходит в театре. И это на самом деле... У тебя понедельник должны быть ломки. Да, так оно так и есть. Оно так и есть, потому что на самом деле, и это мне очень нравится. И это так здорово, что как бы вся жизнь, она теперь стала связана с театром, потому что очень много интересно, очень много возможностей для того, чтобы, как музыкант, чтобы можно было пропагандировать хорошую, качественную, красивую классическую музыку. А с артистом Фанисом Зиганшиным у нас
должен был быть проект моноспектакль. Это есть в планах у тебя пока? А как же? А как же? Я думаю, что мы обязательно, вот Фарид Равкадович не даст соврать, мы реализуем и этот проект моноспектакля, да, Фарид Равкадович? Вот тут тоже много спектаклей. Пишут вам большой привет из Санкт-Петербурга. Так, Санкт-Петербургу большой привет, да. Кар какой-то, Иркар аккаунт. Так, с кем вы будете встречать? Ну, я думаю, что традиционные мы всегда уже много лет в кругу семьи, с родителями, с семьей, с дочей. Так что я думаю, это будет традиционно. Никуда мы не выезжаем, никаких больших гуляний у нас нет. Поэтому я всех призываю тоже встречать с семьей. С наступающим всех вас поздравляю. И ждем на наших спектаклях и концертах, спектаклях тоже. Спасибо, Данияр. Спасибо, Данияр. Большое спасибо наступающим. Hörmətli tamaşaçılar, biz Daniyar bilan sağollaşabız. Sağ olağız. Onun başqaruğunda siz romanslarını tыңладыгыз. Bizning artistlarimiz Irik Kashapov, şulay Rishad Ahmadullinlar boshqardilar. Ул bizning muzikal tanaffuslarda bo'ldi. Ham Shiratdagi qonagimni chaqirasam kela, ул Галескар Камал ismida Татар davlat akademiyasi teatrining bosh rejissyori Farid Rifqat улы Бекчантаев. Мен сезне чын күңелдән премьерагыз белән тәбрик итәм. Һәм мин сезне Татар көне театры уңаеннан шулай ук чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Рәхмәт, мин сине дә котлыйм. Бөтен тамашачыларны да котлыйм. Рәхмәт, Фәрит абый. Беренче сорау ничек узды? Сез канәгатьме? Анда бит чыпылар да булды бит әле безнең. Чыпы? Ну, кемдер аягын сындырды, тойды. Ул театрда гадәти күренешләр. Көн сайын аяк сындырып Көн сайын булмаса да безнең Аллага шөкер труппабыз бай. Әгәр дә бераз артистлар җитәрлек, Марсиха Кимче әйтмешле урманда гөмбә үсми тормый. Берсе эштән чыкса икенчесе хәзер урманда. Ул яктан без тыныч. Чөнки берәрсе авырып китсә, кирәкми, Аллам сакласын. Ләкин тормыш бит инде барыбер. Кемдер авырып китсә хәзерге бүгенге көндә Шуңа да карамастан без спектакльләребезне уйныйбыз, премьерлар чыгарабыз. Бүген чыннан да 2 яңа артистыбыз керде, бичара кызлар. Алмаз Сабирзянов белән Айгуль Абашева. Минемчә бик уңышлы узды. Караган кешеләр бик канәгать булып киттеләр. Шуңа күрә. Бер генә булды бит ул име? Иртәгә дә Бүген 2 мәртәбә уйнадык, ләкин килә алалар тагы карарга. Ну, карасыннар, безнең бит афишларда чыга. Без анда спектакльләр генә түгел, очрашулар, иҗади очрашулар да планлаштырабыз. Шуңа күрә күзәтсеннәр афишларны. Бу инде оештырабыз дигән сүз бу Шәрек клубында бара. Безнең интерактив шундый аланчык пайда булды. Ул 3 этажны үз эченә алган. Анда сез бөтен театр сәнгате, театрлар буенча персонажлар, драма әсәрләре дисемме, анда гримнар, сәхнә артлары, бөтен нәрсәне берләштерә, сәяхәт ит аласыз. Һәм ул сәяхәт безнең шушында мультимедийный системада эшләнгән. Миңа калса бу әле милли театрлар арасында беренче милли театрларда гына түгел, менә мәсәлән Мәскәүдән дә килделәр кунаклар. Кемдер хәтта әйтте, карале, менә бу Вахтангов театрының Крок дигән директор бер бар. Бик данлыклы директор инде. Нәрсә ди? Менә Крокта да андый музей юк диде. Вахтангов театрында да юк андый музей. Чөнки без горурланабыз ул музей белән. Чынлап та ул горурланырлык әйбер. Без анда үзебездә очрашулар булды, безнең үзебезгә дә анда экскурсиялар оештырдылар. Сез сәхнәдә күргән персонажлар булып киенә дә аласыз. Шул костюмнардан да чыгыш ясый аласыз. Аннан соң үзегез үк шул театрның архивындагы документларны да кул белән әйләндереп укый аласыз. Менә инде әле генә Фәрит Рифкатович әйтте, анда очрашулар, шушындый спектакльләр дә булачак. Шуңа күрә сезгә сайтка кереп, кайда, кайчан нәрсә булганын күзәтеп кенә барырга кирәк булачак. Бу соңгы сезонда менә бу бичара кызны исәпкә алмаганда сезнең тагы истә калган 2 нинди зур вакыйга. 2 зур вакыйга булды. Без чөнки монда минемчә син миннән күбрәк беләсең бугай. Килгән кешеләр бөтенесе вакыйгаларны сөйлиләр безгә. Безгә шулар кызык. Чөнки 21 ел ничектер сүксәк тә ул бик бай булды, менә мин тыңлап утырам баштан бирле. Нәрсәдер ниндидер чикләүләр булуга карамастан башка елларга караганда да күбрәк менә тыгызрак, бигрәк компактныйрак эшләнгән эшләр, нәтиҗәләре
Башка күрәсең кешенең халәте шундый, сыйфаты шундый. Шикләүләр күбрәк булган сайын, аның ниндидер әллә кайны ресурслар уянып китә, ул бирешми башлый, ул аңа каршы чыга башлый. Шуңа күрә без быел бер премьера чыгардык 7 ноябрьдә, Сәфәр дип исемләнгән премьера. Менә хәзер 24-ндә тагын бер премьера балалар өчен. Менә аны Данияр сөйләп чыккандыр, име? Оркестр белән. Шуннан соң Рөстәм Яхин турында менә вакыйгаларга бай. Менә бу сезонның яртысы. Һәм менә Шәрик турында. Шәхсән сезнең планыгызда бит әле мөхаҗирләр тора бу сезонда чыгарга. Бу сезонда чыгарга. 21 майда. Даже көне дә билгеле, да? Менә сез үзегез әйттегез 21 майда. Үземә әйттем, дирекциягә әйттем, менә карарбыз. Анда мин бармы? Юк, син юк. Менә тагы рольсыз калдым. Инде кичә генә мин историяләргә идем, хөрмәтле тамашачылар, рольсыз калып җылап утырдым. Менә аның бүген сәбәбе. Син дә зарланып утырсаң инде, белмим инде. Син дә зарланып утырсаң инде. Синнән дә актив кеше юк бит. Ну, театр тормышында артистны сәхнәгә чыгара торган образлар аша халыкка таныта торган. Гомумән үзеңә менә сез әйттегез бит. Ресурслар бирә торган әйбер ул роль. Бирегез роль. Мохтаҗ түгел минемчә. Рәхмәт. Рәхмәт Фәрит. Бу шаяру инде әлбәттә, хөрмәтле тамашачылар. Юк, һәрбер шаярының шаяру бар. Дәлил ние бар, чын дөрестлеге бар. Ләкин Аллага шөкер, чынлап та мин сине күздә тотам, Фәнис. Барселма. Пока әле килеп җитми күз алдыгызга тигәндә җирәм. Әле уйлап йөрибез. Яңа ел каникулларын кайда уздырасыз? Казандамы? Каникуллар? Театрда каникуллар юк бит. Алайса яңа елның 31-е бересе. Идә. Бары тик идә. Берәскә. Юк, без идә каршыларга өйрәнгәнбез. Идә. Мин үзем авылга кайтам. Яңа елда түгел. Ләкин 31 түгел. 31 түгел, идә буласыз. Сез Корантлар сукканын тыңлыйсызмы соң? Тыңлыйбыз инде. Теләкләр теләшәсез? Теләк язып. Юк, теләк язып бер кайда яшереп калдырмыйбыз. Фәрит абый, сез беренче тапкыр менә үзегезне театрга ничәнче елда килеп кирдегез? Профессионал теге режиссер түгел, менә актер дипме инде белмим инде, менә беренче тапкыр сәхнәгә. Сәхнәгә. 5-нче класста. Нинди спектакль йому? 5-нче класс, Шит кеше дип исемләнгән спектакль. Мин анда Ринат Таҗетдиновның улын уйнадым. Шуны менә әле күптән түгел генә санап утырдык Ринат абый белән. Качалов театрына барып, алтын битлек Славутскийга тапшырганда сөйләшеп бардык. Мин, оказывается, 3 мәртәбә аның малаен булып уйнадым. Ринат абыйның. 3 спектакльдә. 3 спектакльдә 3 төрле малай. Шит кеше, шәһәрдәге җәй көннәре һәм улыбыз Иләнә без аерылышабыз. Менә 3 спектакльдә мин катнаштым. 4. Кичер миннән кәй. Празат абый куйган. Шит кешене кем куйган ие? Марсель абый. Марсель абый куйган ие. Мин 5-нче класста укыйдым. Ну, сезне белгән инде, күргән инде. Мин хәтерлим, Наил апаның. Юк, сезнең интервью бар ие. Мин үземне белә башлаганнан бирле әнинең гримеркасында булдым. Аның өстәлендәге бижутериялар белән, мәрҗәннәр белән уйнап рәткә китереп утырадыр. Тәртипләп, сез перфекционист шулай тә булуын яратасыз. Театрда да, тормышта да, артистларның да. Тырышам. Ул күп очракта миндән тормый, ул үзеннән үзе ничектер чыга. Ул сезнең нидә инде? Геннарда, наверное. Баштарак алай түгел иде, менә соңгы елларда аңа игътибар итә башладым, чыннан да. Аның бит психические заболевания дигән нәрсә бар. Перфекционизм. Бар, диагноз бармы шундай? Ну, бар шундай перфекционизм. Ну, сезгә андый диагноз куймаганнардыр бит? Юк, куймаганнар, үземә куйдым. Үзегезнең генә фантазиягыз. 115 яшь, менә. 115 яшь. Без һаман яшь, менә мин хәтта сездә, кем инде сезгә юбилей бит, 60 яшь. Субханалла, машалла, күз тимәсен беренчедән. Ул юбилейлар исән сагына узып китсен, сез яратмыйсыз инде. Без дә алай исебез китми. Ләкин театрның юбилейларга, ниләргә синең исең китә. Ну, сез мине белмисез, Фәрит абый. Белмисез. Без һаман яшь, нишләп моның сыры нәрсәдә соң без? Менә 15, 16, 17 яшьлек ниләр кебек.
Бит инде Күрәсең, сәхнә тамашачы үзе яшәртәдер инде. Ну, ничек Минем чиракта, мәсәлән, мин бит укытам да. Шуңа күрә бәлки менә яшьләр белән аралашып, аларны шул актерлык һөнәренә өйрәткәндә, күрәсең, алардан да көч алам, энергия алам. Алар да ничектер бирешергә ирек бирмиләр миңа. Яшь турында уйларга ирек бирмиләр. Сезнең имтихан булган икән. Син килә алмадың. Белмәдем мин аны. Ничә булып чыкмадысың ул сайтларда, ниләрдә? Такталарга безнең битленеп куядыр. Без скромный гына буздырдык. Зирал әйтәсез. Ну, мин бик яратам. 3 көн уйнадык. Ярый менә Илфир Ишатовичның аккаунтына кердем дә, анда пародиялар күрсәткәннәр, предметлар күрсәткәннәр. Аның бит иң кызыгы шул менә әле. Ничек дип әйтергә? Карыйсың да менә студентны күрәсең дә 4нче курста диплом спектаклендә нинди булыр икән дип, диплом спектакльләрен караганда ул менә шушыны күрсәткән иде дип, мин үзем шахсан әйтәм инде, актер буларак чагыштырып утырасың. Аннан соң инде бетергәннән соң да аның тормышында кайда юл була икән, кайда килеп чыгар икән, шушындый бер интрига саклана кебек миңа. Сез бәхетлеме, Фәрит абый? Бәхетледер инде, мин ул турында ничектер уйлап йөрмисең. Иртә белән торганда бәхетле. Аннан соң онтыла инде ул. Көндез басыла. Кинәт бәхетсез итеп үзеңне тоясың. Кичкә таба тагын бәхетле, ятканда бигрәк тә бәхетле. Иртә белән уянасың икән. Чыкларга яратмыйсыз бит ятканда. Их, шушы йокы дигән әйбер булмаса, шундый күп әйбер эшләр идем дисез. Аны бит инде яратмауда тормый, чыклап китәсең шунда. Сез по-моему утырган җирдән дә чыклап китәсез бугай. Юк, беркайчан да. Юкмы? Беркайчан. Сия чыгарган иде, сез кино карап утырганда креслода чыклап киткән. Аның киносы начар булганда күрәсең. Спектакль начар булганда чыклап китә аласыз? Юк, чыгып китәм. Чыгып китәсез, хәтта уртада утырсагыз да. Ну, тәнәфестә чыгып китәм. Ага, этика ягы. Авыр миңа кара. Нәрсәсе авыр? Артистларның азаплануы, куелышымы, яисә тематикасы күтәрелгән, драматургиясе ягынамы? Сез ничек күз алдыйсыз менә режиссерлар спектакльне ничек карыйлар? Ул менә Марсель абыйның шулай ук бер спектакльдән соң чыкты да бер бик акыллы сүз әйтте. Ну, акыллы тугдан да түгел, бик дөрес сүз әйтте. Менә профессия өчен оят диде. Режиссура профессиясы. Ну, гомумән профессия өчен оялып утырдым ди. Бәлки ул үзенең профессия турында әйткәндер инде, һәм гомумән театрның оештыру бит инде профессиональ кешеләрнең эше дип уйлыйм. Карамастан хәвәскәрләр дә бит шул хәлдә тырышалар, шул хәлләр сәнгать тырышсыннар. Менә кичәме 3нче көн генәме без монда Шамиз Нуриш исемендәге шушы хәвәскәрләр фестивален йомгаклау тантанасын билгеләп үтте Камал театрында. Юк, хәвәскәрләр үз эшләрен эшләсеннәр, профессионаллар үз эшләрен эшләсеннәр. Бер-берсен алар камашауламыйлар. Сездә күрәзәчелек сәләте бармы? Менә мин алда. Син кайын бу сорауларны алдың? Әйтеп утырган студентларны мин үзем уйлап чыгардым. Или сезгә монда бирелгән? Телефоннан түгелме? Онлайн бармы менә сораулар? Бара, хәзер анда да күчәм биткәндә. Булары пока әзерләнгән диләр. Ничек димәк? Сездә күрәзәчелек сыйфатлары күренәме? Чагыламы? Студентларның менә бу шушындый булачак, мондый булачак дип фаразларыгыз тормышка ашамы? Ул күрәзәчелек түгелдер инде, ул тәҗрибәдер күбрәк. Тәҗрибә истәлә инде ул, ләкин күп очракта ялгышасың. Чөнки укыганда кемдер баштарак ачылмый. Соңыннан кинәт кенә бәлки ул менә соңгы елда, соңгы ярты елда ачылу мөмкин. Бетмәде бит синең. Бетмәде, мин монда комментарийларны карыйм. Димәк, ул сезнең тәҗрибә белән бәйле. Бәйрәмегез белән котлыйбыз. Фәрит абыйга зур сәламнәр дигән, Фасика уңышлар телибез дигән. Яңа бина хыялыгызда нинди? Башыгыздагы хыялны безгә дә әйтә алмассыз микән? Чөнки без әйттек, монда менә булды кемәле? Михаил Шатович. Юк, ул хакта сөйләшмәдек. Без Эльвира Рафикова белән сөйләштек. Кем ул? Бу безнең гаражани кечкенә сәхнәдә, кече залда менә шушы театрның яңа бинага күчергәме, күчмәскәме дигән теге архитекторларга монологлар сөйләп аңлатканнар. Тамашачылар буларак. Аңлатмаганнар инде алар.
күрсәткәннәр, Күрсәткәннәр, сөйләгәннәр. сөйләгәннәр. Менә аларга тамашачыга әлеге бина нәрсәсе белән якын, бу бина нәрсәсе белән якын. Ә менә сезгә режиссер буларак, теге бина хыялыгызда нәрсәсе белән якын булырга тиеш? Беренче чиратта, әлбәттә, ул монда эшләүче кешеләргә җайлы булырга тиеш. Нәрсәсе белән Артистларга, безнең звукорежиссерларга, утны яктыртучыларга, тамашачыларга. Ну, тамашачыларга монда да җайлы. Буфетлар, фонтаннар, чыганда балконнар, Кабан күле учты. Карарбыз, конкурс бара һәм безнең әле күптән түгел генә бер промежуточный шундый очрашу булды онлайн белән. 8 бюро катнаша. Шулар арасында бик кызыклылар һәм чыннан да кайдыр алар без хәтта хыялланмаган әйберләрне күрсәттеләр. Гаҗәйипләре бар. Со стороны ведь не бит анасын без әле үз кысаларыбыздан Юк, анда бит чыннан да ул халыкара конкурска әйләнде түгел, ул баштан ук шулай игълан ителде дә. Чыннан да Япониядән, Лондоннан, Испаниядән, Австриядән шаккаткыч проектлар күрсәтәләр. Белмим, алар үзләре хыял. Аларга карыйсың да, менә бу хыял, белмим, аны тормышка ашырып булырмы, юкмы дип, Финанс җитәрлек хыяллар кем белә, менә ватанысы да бар бит әле. Менә безгә Наталья Фишман Бикмәмәтова килергә тиеш, ул бүген билгеле сәбәпләр арасында килә алмады. Менә мин аннан сорыйсым килгән иде. Планлаштырылганның ничә проценты, что было задумано, тормышка ашты бүген дип инде. Бер 15% тормышка ашкандыр инде алайса. Ничек, нәрсәсе? Ну, менә без оештыруныңмы? Конкурс игълан иттек. 15% түгел инде, кайдыр 50%. Яртысы. Яртысына җиттек. Яртысы бик күп бит инде, Фәрит абый. Яртысына җиттек. Уже печать сугасы да кирпич саласы гына бит инде. Юк инде. Алай булса. Алайса әзрәк була. Юк, оештыруны әйтәм. Син килештең бит, оештыру турында сүз бара. Әле оештыру гына процессы бара бит. Кайчан соңга ни куелачак, менә моны алабыз. Февраль башында булырга тиеш. Февраль башында без нәтиҗәләрне инде печать сугып, менә шушы бина безнеке булачак ди. Алла бирсә. Ну, анда да бит 3 урын. Беренче, икенче, өченче. Шуңа күрә Ул халыкка сайлауга чыгарылачакмы, юкмы андый нәрсә? Анысын әйтә алмыйм. Анысы проектта. Ул турында уйлыйбыз, киңәшләшергә кирәк. Чөнки барыбер аның башында президентыбыз Рөстәм Нургалиев тора. Шуңа күрә аның да фикере безгә ул ничек әйтер. Әгәр дә алай әйтсә, әйдәгез. Җәмәгатьчелеккә чыгарып, алардан да фикер сорыйбыз дип. Главный командующийның нин көтәбез? Барыбер соңгы сүз аңарда. Чөнки бу аның уе, аның фикере, аның теләге шушы булды. Бу беренчедән көтелмәгән булды. Икенчедән, әлбәттә, бу безнең кадәр канатландырды. Фәрит абый, 18-дә 20-дә китәргә диделәр, кая китәсез? Кем әйтте? Менә Илшат кереп, озак сөйләшмәгез диде. Сөйләшик әле. Алай сөйләшәбез. Сөйләшик әле. Алайса 5 яшьлек Фәрит сәхнәдә, 5нче класста, 5нче класста нинди менә бүгенге көндә шалт итеп күзегезгә килеп барса картина. Менә шул сәхнәдә Ринат абыймы, тамашачылармы, сезнең сөйләвегезме, ассоциация буенча. Сорауны аңламадым. 5нче класста укучы Фәрит Бикшантаев сәхнәгә чыкты, Сит кеше спектаклендә дидем. Шалт сезнең ассоциация буенча күз алдына нинди картина килеп баса? Үзегезме, Ринат абыймы, сүзләрегезне онытмаганыгызмы? Юк, мин уже хәтерләп юк, мин информация буларак беләсез. Мин хәтерлим, үземне бик иркен хис иттем. Бөтенләй аптырамадым да, мин дулкынланмадым да. Табигый, шулай булырга тиеш. Сәхнәгә чыктыңмы, бүтән җиргә кирдеңме, анда ни булмады? Дулкынлану да булмады, нишләптер белмим. Ну, мин бит театр баласы, театрда үстем. Артында үскән, ичендә үскән. Шуңа күрә мин кулис артындамы, мин сәхнәдә минем өчен ул аерма юк. Чыктым, кирдем, сүз сөйләдем, кая кирәк
бастым. Шандыммы мен анда, шанмадыммы? Ул турыда ничектер? Уйламыйсың бит инде 5-нче класста. Ни сөйлейдер Марсель абый? Юсуф әлдермештә әлмәндәргә кергәч. Ул да шулай. Не то что ул үзеңне әүвәл ул артистларны да күзәтә, монда бас утка. Шәүкәт абый мондарак килегез дип әле ул режиссер белән дә сәхнәдә шуны Марсель абый шак катып сөйләгән инде. Күрәсең, театр баласы шундый булырга тиештер дип уйлыйм, белмим. Но минем белән бергә бит бик күп кенә артистларның балалары белән без бергә үстек шул кулис артында. Но менә нишләптер Марсель абый мине чыгарды. Анда уйнаучылар булды. Ләкин артист балаларын бик хәтерләмим мин. Гөлсем апаның, юк, Дания апаның ул соңрак булды. Айсылу чыгып уйныйдыр. Рәшит Шамкаевның кызы чыгып уйныйдыр. Ул теге вакытта, мин 5-нче класста укыганда, анда артистларның балаларын нишләптер. Мин дә башта чыкмыйм дип сөйләдем. Шуннан соң чыктым. Ярар, ансы кирәкми. Но миңа бик кызык. Сиңа нәрсә? Белмим инде менә. Мин хәтерлим, юбилейда сезнең әтиегезнең студентлар ягали картинасы торадыр, юбилейны уздырадыр. Сез 2 яшь булдым ул Юсуфка, 3 яшь булдым икән, җитәкләп, кулына чәчәк тотып, шунда куярга китте. Ну, белмим, мин төштем дә җыладым. Белмим, нәрсәгә ул миңа менә шушы балаларның сәхнәдә шулай чыгуы, йөрүе, шушы анда династия дигән нәрсәләрне дә уйламыйдырым. Но бик трогательный 5-нче класста инде. Зурак булгансыз инде. Алай теге, ой, дип инде Наилапа теге итеп утырмагандыр ул вакытта, бәлки горурланып карап утыргандыр сезне. Менә миңа шунысы белән якын. Әле менә кем белән утырды? Кызык-мызык белән, Илназ белән. Ул ялдан килдек, диеп яшьләр ди, теге 17 яшьлек ниләр. Без театрга барырга ди, кием юк ди, ялдан килдек. Кишедән кием эзләп, әзерләнеп театрга барабыз. Кайсы Илназ? Илназ Габидуллин, кызык-мызык ни. Орыс тур эфирне карамадыгыз ахырысы безнең бердә. Юк. Мин анда ишарик клубында идем. Ну, ана чыктыгыз бит инсез ул вакытта, утыгыз яндым анда ишек астында. Ут яна ул минем гел. Көнләр торада теге, шулай. Анда икәнне белсеннәр өчен иде. 25 яшьлек, юк, армиядан сез ничә яшьтә кайттыгыз? 26, 25, 26. Менә шул 25 яшьлек Фәридкә, менә монда мин утырам, 25 яшьлек Фәрид Бикшантаев, сез хәзер 60 тутырган Фәрид Бикшантаев, нәрсәдер әйтерегез, нинди сүз, нинди теләкме? Ленчик менә булай син менә бурмалап алып. Туры сорау бирин. Менә алайса мин 25 яшьлек Фәрид Бикшантаев. Син утырам. Армиядан кайттым, кирдем театрда. Мин әле белмим нәрсә булачак анда 59 ел буена. Яшемә хәтле. Имештер дә. Доллар әле ул вакытта 20 сум, белмим. Менә аңа әйтерегез. Бүгенге көндә 60 яшьлек Фәрид Бикшантаев. Мен 60 юк әле. Ну 29 инде. Ну сезгә вообще 40-тан артыкны биреп булмый инде. Наилапа да шундый сез. Наилапа да шундый яшь күрә. То есть мин хәзер 25 яшьлек Фәридкә нәрсә? Менә без режиссер аңлатканы шундый эләктереп алып сәхнәдә эшлибез, хөрмәтле тамашачылар. Мин гади сорау бирдем бит инде. 59 яшьлек Фәрид Бикшантаев, 25 яшьлек армиядан кайткан Фәрид Бикшантаевка нинди киңәш бирер иде икән? Я понял. Я специально раскручиваю его. Ул уйлый әле пока, наверное, нәрсә әйтәсен? Юк, уйламыйм да, белмим. Ну, нәрсә дип әйтәсен? Төрлечә әйтеп буладыр. Чөнки күп очракта уйлыйсың, нәрсәгә кирәк бу сиңа? Кирәк идеме сиңа бу яңадан театрга? Чөнки армияда чакта, хәзер 1 ел узганнан соң, мин кире Гитиска кайтмыйм дипкән фикер белән җирдем. Мин театрда кайтып, театрда актер булып кына каласым килә дип җиридерим. Гитисез. Чөнки Гитистан. Юк, 1-нче курсны тәмамлаганнан соң мине армияга алып киттеләр.
Шуннан соң кайдам армияда 1 ел узганнан соң минем кайтасым килмәде Мәскәүгә. Мин әнигә язып, мин Гитиска кайтмам, режиссер буласым килми, минем актер буласым килә, мин кайтып, театрыма кайтып, рәхәтләнеп, үз рольләремне уйнап йөрим дип, менә категорически шулай куйган идем. Нәрсә сындырды? Аннары әни үзе армияга килеп, Данлыклы фотографиягыз бар сезнең. Күрәсең шул сөйләшүдән соң фотография. Килеп, минем белән сөйләшеп, аңлатып. Күрәсең ниндидер кризис булгандыр инде. Чөнки чыннан да беренче курс Мәскәүдә бик авыр иде. Бик авыр беренче ел уку. Гомумән ул Хәзер дә авыр. Хәзер дә авыр. Элек тә авыр булган. Шуңа күрә видимо Шуңа күрә әйтерсез ука Фәрит. Или юкмы? Но уже армияда тәмамлаганнан соң инде мин барыбер Гитиска кайттым. Ну белмим, бәлки әйтер идем, уйла, может, кирәк микән сиңа бу профессия? Менә әйтер идем, кирәкме? Сорау бирер идем. Беренче чиратта. Кирәкме сиңа менә ул? Менә режиссер булырга кирәкме сиңа? Фәнис, Фәрит. Кирәкме сиңа? Кем сәнгать җитәкчесе була? Ну, кем әйтмешли? Кем укыта? Свет мест пусто не бывает. Фәнис Ханшаны кем укыта? Марселя бу укытыр я. Юк, мин сорауына бирер идем. Дөрес, мин шуны гына ишетәсем килгән. Шуны ишетәсем килгән. Ә нәтиҗә үзең чыгар инде. Җиңел эш түгел. Аңлыйбыз, күрәбез, беләбез. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Алиаскар Камал исемендә Татар дәүләт академиясының 115 еллык сезонында туган көндә баш режиссер Фәрит абый Бикчантаев булды. Мин үзем шәхсән дә андан кул астында укыганнар Марселя белән икесе шушы студияны берләштереп, туплап, укытып, чыгарып җибәргән кешеләр исеменнән сезне бәйрәм белән тәбрик итәм, Фәрит абый. Мин дә сине бәйрәм белән тәбрик итәм. Сезнең Фәрит Бикчантаев булсам кирәк дип әйтер идем, булам дип әйтер идем, чөнки сез үҗәт, сез кире. Сездә андый ниндидер менә шушындый бер җипсел бар, әгәр дә шуңа әз генә кагылып китсәң, ул сезнең бөтен организмыгызны эшләтә башлый. Тагын нәрсәләр сөйли. Ярый да, шул ныктада шул. Шуңа күрә бик шатмын сезнең белән кыска гына вакыт içində әңгәмәдә аралашып алганыбыз өчен үзем өчен дә зур. Үзем турында белдем әле монда сезнең режиссер буларак фикерләрегезне дә аңладым. Бөтен башкачарак уйлыйсыздыр дип йөргән идем. Чын күңелдән тагы бер кат тәбрик итәм. Рәхмәт, Фәнис. Син ничәдән бирле алып барасың инде? Мин сәгать 3-нче яртыдан бирле. Алла. Миңа рәхәт. Рәхәтме? Әйе, кызык бит. Үзенә күрә бер роль бит, бер образ бит инде Фәрит абый. Артист. Әйе. Артист. Чын артист. Рәхмәт. Котлыйм. Рәхмәт Фәрит. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шушындый матур нотада, шушындый матур теләкләр белән бер-беребезне макташып, гомумән татар театрының булганына без сезгә чиксез рәхмәтләребезне җиткезәбез. Әле генә алдагы чыгыш ясаучылар театр кайда гына бинасы булса да, аның спектакльләре, аның артистлары артыннан без барачакбыз, без ириячәкбез дигән фикерегезнең 100% камиллегенә, тормышка ашачагына ышанып калабыз. Һәм әлбәттә, киләсе юбилей сезоннарында бергә каршыларбыз, тур эфирларда аралашырбыз дип уйлыйбыз. Сезне премьераларыбызда, залларыбызда көтеп калабыз. Мин сезнең белән Фәнис Җиһанша булдым. Сау булыгыз. Пока-пока.